Барыбыз да килеп җиттеме? Әйдәгез алга таба барабыз. Безнең алдагы лекция спикер Регина Багамазова. Ул Альянс Францез оешмасының җитәкчесе. Хәзер ул тулырак сөйләп китәр, ул нинди оешма, һәм алар ничек эшлиләр, һәм аларның тәҗрибәсен сез ничек куллана аласыз. Bonjour. Здороваюсь уж по-французски, да, поскольку представляю организацию, которая связана всей своей деятельностью с французским языком, французской культурой, с Францией. В моей презентации постараюсь ответить на те вопросы, которые мне были поставлены, которые, возможно, вас интересуют. Если у вас будут возникать в ходе презентации еще какие-то вопросы, пожалуйста, не стесняйтесь, задавайте, я постараюсь на них ответить. Являюсь руководителем некоммерческой организации, да, как и многие из вас, Альянс Францез Казань. Что это такое? Ну, говоря о некоммерческих организациях, понятно, что, да, вы все прекрасно понимаете, направленность организации может быть разная, да, два таких блока крупных. Это чисто социальная направленность, да, это благотворительная организация, которая оказывает помощь каким-то социальным слоям населения, да, это один большой-большой блок деятельности. Я буду говорить сегодня о другом блоке. Это культурно-просветительская деятельность, да, то есть те организации, которые занимаются непосредственно продвижением
какой-то культуры, какого-то языка, какой-то составляющей, тоже социальной, естественно, да, потому что в любом случае мы говорим об обществе, о людях, которые взаимодействуют, общаются, но немножечко другое направление. Что такое Альянс Францез Казань? Да, вот это культурно-просветительская некоммерческая организация, которая создана для расширения культурного диалога, да, ставлю акцент на этом слове, потому что несколько раз буду возвращаться к нему в своей презентации, и распространение, ну, естественно, французского языка и культуры во всем мире. Задача Альянс Францез – это что? Это изучение французского языка везде, где открываются подобные представительства, это распространение французской культуры на территории деятельности организации. Понятно, что организация действует, да, имеет юридическое право действовать на определенной территории, и объединение всех желающих, которые увлечены тоже этой идеей, которые хотят, да, совершенствоваться в этой области, и привлечение их в эту организацию, привлечение каким-то определенным видом деятельности, каким-то проектом. Ну и, соответственно, развитие взаимоотношений, развитие сближения культур и так далее. Это основная идея, да, вот этой сети Альянс Францез, частью которой я являюсь, о которой буду сегодня говорить. Первый вопрос, который меня попросили поднять, это каким образом создать сеть по всему миру. Да? Сеть Альянс Францез – это обширная сеть организаций, да, которая имеет очень долгую историю, немножечко кратко, наверное, о ней скажу. История Альянс Францез вообще восходит к концу XIX века, и, как любая некоммерческая организация, общественная, она зарождается, да, на инициативе какого-то ума, какого-то человека или нескольких людей вокруг какой-то определенной идеи. В данном случае инициатором выступили французские просветители конца XIX века. И непосредственно в 1883 году был такой деятель, дипломат Поль Камбон. Ему идея эта в голову пришла, эту идею поддержали, и первая организация такая появилась во Франции в конце XIX века. Вокруг нее, вот как я уже сказала, да, видные деятели все ее восприняли на ура, такие как Луи Пастер, Жюль Верн, знакомые нам тоже имена. И они пошли дальше, то есть они заручились поддержкой Министерства сначала внутренних дел, а позднее потом, естественно, и Министерства иностранных дел, когда деятельность организации стала уже выходить за пределы Франции, потому что целью все-таки основной ее было это именно, французы они очень амбициозные люди, они очень любят свой язык, свою культуру, их задача была, может, микрофон чтобы выключить? Да, чтобы лучше. Да. Вот так, чтобы не было никаких помех и не вызывать раздражающих каких-то моментов. Вот. И когда деятельность пошла уже за пределы Франции, да, естественно, там уже подключилось и Министерство иностранных дел, потому что французы, и это тоже чем-то немножечко связывает татар, да, потому что татары по своей, то есть они тоже очень любят свою культуру, очень борются за свой язык, и это тоже очень важный момент, который, может быть, тоже вот здесь можно будет найти какие-то моменты схожие, да? И официальная дата – это 1884 год, Генеральная ассамблея, все, административный совет, естественно, организации, и организация начала свою деятельность. Каким образом? Да? Естественно, для того, чтобы развиваться по всему миру, необходимо в какой-то определенной точке земного шара найти людей, которые тоже увлечены этой идеей, потому что все идет на людях. То есть основная движущая сила, главный спонсор развития НКО, любой НКО, это люди, которые задействованы в ее деятельности. Да? И были сложные моменты. В России, кстати, Альянс Францез существовал до революции. Во время революции, конечно же, все это пережитки, да, капитализма и всего прочего, они искоренялись. И во Франции тоже были, по всему миру, когда Вторая мировая война, да, но эта идея, она жила. И после Второй мировой войны в России, это уже ближе к 2000 годам, к 1998 году вернулась эта идея возрождения Альянс Францез, да, вот этой дружбы франко-российской, потому что все-таки французский язык в крови жителей России, он остался, да, он является чем-то очень близким, да, если вот когда люди начинают изучать французский язык, очень удивляется, что оказывается, когда мы в русском языке употребляем какие-то слова, оказывается, это французский, мы даже не подозреваем, то есть, ну, какие-то есть известные, да, типа «Шерши ля фам», «Рандеву» и так далее, да, на слуху, но на самом деле гораздо больше, и это очень удивляет. И вот это где-то в крови, наверное, всплывает, и поэтому история создания Альянс Францез в России, она уже не могла, да, не возродиться, и возродилась ближе к 2000 году. В 2007 году был создан фонд Альянс Францез, да, звучит очень громко, фонд, то есть кажется сразу много денег, значит, наверное, всем чего-то дали. На самом деле звучит громко, поддержка действительно очень значимая, но не финансовая. То есть финансовая
минимально, но здесь даже, наверное, не это главное. Фонд Альянс Францез был создан в 2007 году как координатор сети, потому что сеть начала развиваться очень быстро. Дальше там будут у нас карты, которые покажут, да, по всему мире, где и как сосредоточены наши организации. И вот эту работу нужно стало координировать, чтобы не было кто в лес, кто по дрова, кто-то начал вообще своим продавать какие-то вещи, да, под лейблом «Французский альянс» и так далее, чтобы вот это основные ценности сохранились, основные направления деятельности сохранились. Вот это очень строго курирует фонд Альянс Францез, который совместно с Министерством иностранных дел 2007 года начал назначать делегатов. Да? То есть они оплачивают работу французских делегатов, которые направляются в ту или иную страну, которые непосредственно на месте уже взаимодействуют с каждой организацией, да, которая действует на территории той или иной страны, и помогает, да, реализовывать какие-то проекты, помогает, координирует деятельность, профессионализацию, да, то есть какие-то семинары обучающие, если мы говорим, например, о преподавателях или административном персонале, да, то есть максимально помочь сохранить вот этот образ, вот эту картинку, которая изначально была заложена при создании сети Альянс Францез. Да, дальше можно, наверное, перейти. Вот, да, вот эта карта, которая показывает, что сейчас вот эти красненькие точки по всему миру, видно, что, естественно, они не равномерно распределены, но цифры достаточно значимые. До пандемии число представительств поднималось почти до 1000. Сейчас, конечно, пандемия прошлого года в многих странах, Россию это, слава богу, не коснулась, но в многих странах были закрыты небольшие, маленькие представительства. На данный момент, вот те цифры, которые видите, 832 представительства в 131 стране действует на сегодняшний день, продолжает свою деятельность. Да? Распространение и сосредоточенность, естественно, больше всего в Европе, и там, где французский, ну, каким-то образом, да, исторически укоренился или существуют какие-то связи исторические, лингвистические, культурные. Можно дальше. И сегодня по всему миру вот основная деятельность — это, конечно, преподавание французского языка, это экзамены, которые мы предлагаем кандидатам сдавать в наших центрах, культурные мероприятия, культурный обмен, вот цифры тоже там показаны, порядка 20 тысяч мероприятий проводится ежегодно, и лингвистические стажировки, лингвистические обмены, то есть, поскольку один из вопросов тоже в моей презентации был, это язык, да, как языковые курсы, каким образом вокруг языковых курсов можно объединить людей. 13 представительств Альянс Францез действует на сегодняшний день в России, от Владивостока до Ростова-на-Дону. В Москве, в Петербурге нет организации Альянс Францез, там есть другая организация, это Французский институт, который является, в принципе, сейчас непосредственно частью посольства Франции в Российской Федерации. Говоря о России, как о любой другой стране, то есть когда создается вот эта сеть Альянс Францез, она всегда поддерживается посольством Франции. Это один из ключевых моментов нашей вот организации, деятельности нашей организации, потому что, конечно, опять же, речь идет не о финансовой составляющей, именно об имиджевой составляющей, которая позволяет находить новые контакты, новых партнеров, тех же самых спонсоров, возможно, да, под определенный проект, который является для нас, ну, одной из главенствующих, да, в деятельности, о чем мы всегда говорим и всегда стараемся, да, делать на этом акцент. Альянс Францез в России — это местные некоммерческие организации, которые зарегистрированы в Российской Федерации, которые полностью подчиняются законодательству Российской Федерации. То есть мы не какой-то филиал, мы не иностранный агент, хотя нас регулярно проверяет Министерство юстиции, прокуратура и все остальное. Мы являемся полностью местными организациями, но с посольством и с международными организациями, такими как Международный педагогический центр, мы работаем только по соглашениям, по договорам, которые у нас подписаны о партнерстве. Да? Чисто юридически мы не можем быть иностранной организацией здесь, на территории России. Что касается Казани. В Казани мы появились в 2006 году, сама сеть появилась немного раньше, в 2001 году первые альянсы появились, это Самара, но Нижний Новгород, 20 лет, вот мы уже отмечаем в этом году, наш альянс отмечает свое 15-летие, подготовка началась раньше, конечно, с большой помощью, опять же, говорю то, что посольство Франции заинтересованы, да, в продвижении языка и культуры, это вот наш такой очень важный стартовый момент, да, потому что, конечно, для местных властей, для различных организаций вот этот
то, что посольство, то, что это дипломатическое, да, развитие, культурное развитие, это очень важно. И поэтому в 2005 году очень большое количество людей объединилось, порядка 80 человек. Они решили, что да, альянс нужно создавать. Был создан административный совет, достаточно такой внушительный, в который вошли представители как деятели культуры, так и представители каких-то структур, властей. И наша организация, то есть вот нас создали, нас торжественно открыли, приезжал посол Франции, и, пожалуйста, вот давайте начинайте работать. Да, дальше начинается самое интересное, да, все в ладошкой похлопали, все сказали, да, замечательно. И дальше ты остаешься один на один с этой идеей, один на один, да, с теми задачами, которые стоят поставлены, и каким образом их развивать, ты начинаешь уже думать сам. Потому что, во-первых, нужно помещение, нужны люди, которые будут тебе в этом помогать, нужны ресурсы какие-то, финансовые, людские, идеи какие-то, да, с чем вы, я думаю, все сталкивались на определенном моменте развития, создания ваших организаций, вашей деятельности. И начинается момент обрастания партнерами, да, то есть партнеры, те ключевые партнеры посольства Франции, Французский институт, благодаря вот этой позиции, да, которая изначально была задана, естественно, начинаются контакты, начинаются письма, начинаются какие-то проекты, которые мы хотим запустить. В процессе вот этого времени мы начинаем дружить с Министерством культуры, да, в первую очередь, затем с другими министерствами, может быть, не так плотно, да. Общественные организации, конечно же, нашей республики, образовательные организации, культурные, молодежные. То есть это та вот сеть, которая потихонечку с каждым годом растет и которая позволяет организации жить, действовать и существовать. Наверное, сейчас, вот если позволите, небольшое видео мы покажем, да, просто чтобы, да, на сегодняшний день мы делали это видео не в этом году. Все мероприятия, те проекты, которые были реализованы за последние годы. Да, то есть за это время проведено было огромное количество мероприятий, да, наверное, это не цель моей презентации сегодня, да, цель немножечко другая, но чтобы было представление, была идея о том, о чем я буду говорить дальше.
Те проекты, да, для того, чтобы их реализовывать, для того, чтобы развивать, для того, чтобы существовать, нужно, конечно же, финансирование. Да, финансирование – главный больной вопрос для любой некоммерческой организации. И, наверное, конечно, я не смогу здесь открыть Америки, да, какого-то тайного списка спонсоров агентств, которые, да, к ним можно сказать им кодовое слово, они тут же дадут определенную сумму под определенный проект. Понятно, что этого нет. Это огромный большой труд, невозможный, да, который может быть реализован за 1-2 дня. То есть это долгосрочное, да, такое момент функционирования деятельности НКО, но чрезвычайно важно. Те проекты, которые мы реализуем, да, я буду говорить о своей организации, о той деятельности, которую ведем мы, первая составляющая – это культурные, да, культурные программы, культурные мероприятия. Конечно же, здесь, поскольку мы имеем, да, соглашение о сотрудничестве с посольством Франции, с Министерством культуры, мы имеем возможность реализовать те проекты, о которых, до пандемии еще, конечно, да, связаны с приездом каких-то французских артистов, французских гостей. Конечно же, сами у нас на это не могло бы быть ни денег, ни финансов. Здесь очень важный момент, что, конечно же, нам денег на организацию, на реализацию мероприятий никто не дает. Например, если посольство оплачивает гонорар артиста, который приезжает к нам в Россию, да, и едет в турне по всем городам, это уже большой стартовый момент. Дальше наша задача, естественно, найти тех партнеров, и когда приезжает, например, группа из 5 человек, которым нужно обеспечить райдер, снять зал, да, продать билеты или пригласить бесплатно на билеты, тогда, значит, нужно каким-то образом организовать и найти контакты, которые позволят бесплатно снять этот зал, естественно, встает масса вопросов. И здесь вот этот долгосрочный играющий момент нашей деятельности, конечно, которого вы, я думаю, все знаете, это то, что здесь важный момент местные партнеры, с которыми долгие годы у нас уже связывают какие-то взаимоотношения, которым мы готовы что-то дать, да, взамен которые нам готовы что-то принести в нашу деятельность. И здесь самое важное – это, опять же, человеческий фактор, да, тот, о котором мы говорили, когда мы, та команда, которая есть вокруг вас, она не ленится ходить на те мероприятия, может быть, те мероприятия, даже которые вам кажутся, может быть, не совсем интересными, не совсем связаны с вашей деятельностью, но где-то вы познакомились с каким-то человеком, кто-то куда-то дальше, да, вам передал ваши контакты, и вдруг в самый неожиданный момент всплывает вот какой-то контакт, который вы когда-то установили, даже не думали, и он вам помогает реализовать какой-то проект. Это тоже получается как спонсорская какая-то поддержка, да. Те проекты, конечно же, о которых я говорю, такие большие, да, на уровне федерации, это одна составляющая. Большое количество проектов, конечно, которые мы делаем сами здесь своими силами, в Казани, в республике, в соседних республиках, да, которые мы реализуем с помощью вот именно уже местных партнеров. Тут очень важным моментом является тоже поиск спонсоров, и примером таких мероприятий можно дать массу. Естественно, здесь главное заинтересовать спонсора в том, что ты можешь ему дать. То есть это не какой-то продукт, который он может продать, это не какой-то, да, как закон рынка, да, то есть вот я заплачу, но потом мне вот столько-то придет. Здесь это именно имиджевое, да, то есть мероприятие должно быть презентовано и задумано и реализовано таким образом, чтобы та организация, тот партнер, который принимает решение о участии финансовом, да, при его реализации, для того, чтобы он понимал четко имиджевую составляющую, которая позволяет ему улучшить, увеличить, да, качественно участие, да, в том или ином проекте. То есть это то, что касается культуры. Конечно же, другим моментом важным, да, это является продвижение французского языка, языковые курсы, которые тоже момент важный для тех, может быть, многих организаций, которые действуют среди присутствующих в этом зале, это объединение людей вокруг языка. Да? Язык как средство культуры, как средство общения, как средство коммуникации, или средство привлечения молодежи. Да? Понятно, что французский является одним из европейских языков, не таким, может быть, популярным, как английский или какие-то другие языки, но поэтому которому тоже иногда требуется, да, приложить немало усилий, чтобы вызвать интерес у молодежи, у взрослого, у детского населения, да, к его изучению, но здесь тоже очень важно найти правильную подачу, правильные моменты. Что касается татарского языка, например, да, если мы будем говорить об этой составляющей, конечно же, здесь важно понимать, что не просто, да, изучение татарского языка, где-то вот его продвигать, вот приходить учить татарский язык, а подача именно более глобальная, да, татарский язык как один из тюркских языков, да, и на самом деле большое количество людей, просто филологов, людей, увлекающихся языками, можно заинтересовать именно
вот этими какими-то сопутствующими, смежными плоскостями, которые могут прилагаться к татарскому языку. Да? Это продвижение других языков через татарский язык, потому что на самом деле очень много партнеров в других странах можно найти, которые очень ценят свой язык. Например, я говорю о французах. И для них очень важно, чтобы, например, какие-то произведения, какие-то явления их культуры были представлены на разных языках мира. Поэтому очень большим направлением деятельности нашей является это переводы. На русский язык понятно, здесь большая конкуренция, тут желающих перевести на русский язык много, но вот именно переводы на татарский язык с французских произведений, они на самом деле очень интересуют и французскую интеллигенцию, представителей французской культуры, поэтому здесь тоже можно выходить, например, на связи с какими-то другими европейскими странами или просто другими странами других уголков мира, именно вот находя вот этот диалог, когда не просто мы продвигаем, да, свою культуру, не просто французы пришли, вот учите французский, то здесь идет всегда диалог взаимодействия, да, что один другому может дать, каким образом это может работать и в каком ключе дальше развиваться. Вокруг языка, конечно же, молодежь сплотить иногда бывает гораздо проще, да, потому что мы работаем очень много со студентами, с образовательными организациями и стараемся, конечно, привлекать много волонтеров, много стажеров, ребят, которые хотят научиться, хотят получить опыт, да, в реализации какого-то проекта. Для них изучение языка является как бонусом. То есть мы, например, предлагаем бесплатные занятия по французскому языку, они приходят к нам, участвуют, помогают, оказывают свою помощь, приобретают свой какой-то опыт профессиональный, да, и для них это очень важно. Также конкурсы, да, вокруг языка мы организуем большое количество конкурсов не только связанных с переводом, но каких-то театральных и певческих, и художественных, да, и здесь молодежь тоже очень реагирует живо на вот такие моменты, и к таким проектам, да, если этот конкурс, например, федеральный, межрегиональный, гораздо легче привлекать спонсоров тоже, потому что чем больше охват мероприятия, тем больше публика, которая задействована в этом мероприятии, тем, естественно, легче найти аргументы, легче найти какие-то привлекательные моменты для участия в том или ином проекте. Какие-то вечера, да, вокруг связанные с языком, с культурой, то, что хорошо очень привлекает молодежь для участия в той или иной деятельности, в том или ином проекте, это какие-то развлекательные, может быть, вечера, да, это какой-то досуговый новый формат мероприятий, да, который может привлечь. Да, это может быть какой-то классический, да, дискуссионный клуб или что-то такое, о чем мы, да, что давно существует, а можно находить какие-то совершенно новые составляющие, которые интересуют молодежь сегодня, да, цифровые технологии, о которых вот сегодня, да, буду там говорить, или какие-то новые явления культуры, новые явления в современном искусстве, да, то есть то, что действительно вот остро, иногда даже бывает непонятно, да, может быть, для нашей публики, но оно вызывает интерес, потому что оно не избито, да, а через этот интерес уже можно всегда привлечь человека дальше, всегда можно найти какие-то новые аргументы, новую мотивацию для того, чтобы он, как более привязался, да, к той деятельности, которую вы ведете, к той деятельности, которой вы занимаетесь, чтобы действительно вот это вот... Потому что сейчас, на самом деле, среди молодежи это нужно, наверное, может быть, где-то как-то обозначить, что часто бывает вот нежелание, да, тратить свое время просто так, тратить свои силы просто так. В какой степени иногда вот мы сталкиваемся, что это может быть даже какая-то болезнь немножечко иногда нашего современного общества, не всего, но чаще встречающаяся, да, поэтому очень радостно, когда вот молодежь удается привлечь и научиться не лениться, научиться не жалеть своего времени, да, не жалеть вложить какие-то свои силы, всегда это возвращается, строится потом, на самом деле, как и для вас, для организации, которая хочет ставить перед собой большие цели, да, так и для той молодежи, которая в этих проектах участвует. Вот, это то, что касается языковых курсов и привлечения молодежи. В принципе, наверное, вот основные моменты, которые, да, те вопросы, которые были мне поставлены, я, наверное, на них ответила. Если у вас есть какие-то еще дополнительные вопросы, если время нам позволяет, поскольку мы немножечко позже начали, залезли уже на время следующего выступающего, если есть вопросы, я, наверное, с удовольствием постараюсь ответить. Если вопросов нет,
На нашем сайте, да, вы можете всегда нам писать, если вдруг какие-то проекты интересные, совместные, вдруг у вас возникнут желание, да, с нами совместно что-то сделать, организовать или каким-то образом нужна будет наша помощь, мы с удовольствием всегда открыты для сотрудничества. Спасибо большое за внимание. Bizning программа буенча хәзер 10 минут тәнәфес һәм Айдарның чыгышы башлана. Мөмкин тәнәфессез сразу Айдарның чыгышына да кушылырга. Ничек булмас? Ял итәсезләр, килмәй әйтегез. Альянс француз турында. Bizning qoyim nasriy institutlari bor. Bu, конечно, mexanizm ya'ni төбәкләребездә qoyim nasriy институты булырга мөмкин. Кайдадыр ул эшли, кайдадыр эшләми ул механизм, кайдадыр башлангыч стадияда. Әмма монда Альянс француз турында сүз алып барганда, аларның кызыклы форматлары, мәсәлән, фотокүргәзмә ясыйлар да. Фотокүргәзмә аркылы татар мәдәниятен бик яхшы гына күрсәтү була. Сезнең төбәкләрдә һәрберегездә диярлек бар Дом дружбы народов, да. Аның нигезендә берәр фотокүргәзмә бик арзан нәрсә килеп чыга ешчыракта фотокүргәзмә. Но аңа күпме кешене җәлеп итеп була. Һәм бу фотокүргәзмә аркылы мин просто менә Регина ханым күрсәтте менә бу фотокүргәзмә. Сразу башта менә мондый нәрсә килеп чыкты. Ул еш чиракта 50-40 мең тора торган нәрсә, аның аша рәсми кешеләрне чакыртып була. Ул рәсми кешеләрне сезнең чараларга җәлеп итеп була, йөзне тутырырга. Аннарсын сез ясадыгыз андый чараны. Киләсе елга ниндидер безнең бар бит ФАДН программалар, да? Федеральное агентство по делам национальности. Анда ничектер кіріп ләгергә мөмкин региональный программа бывает. Күбрәк күрсәтеп, ничектер эләгеп була. Һәм гафу итегез, Айдар әфәнде, бер тагын сүз әйтим инде. Бик кызыклы мөмкинлек ачыла быел, сентябрь айыннан башлап, һәрберегез өчен, һәрбер төбәктә шундый мөмкинлек барлыкка килә. Так называемая Пушкинская карта. Это быел 3000 салына, киләсе елда 5000 салына, сентябрь айыннан башлап уку елына. Баланың, нидер карточкасы банковский килеп чыга, һәм сез ул 5000-не, балаларны җыеп, я татар театрына алып бара аласыз, я музейга алып бара аласыз. То есть в регионах можно создать организованные группы и как раз направить на мероприятия, связанные с татарской культурой, с татарским языком. То есть эти деньги целевые можно использовать на организованно. Вот так. Собрали төрле мәктәпләрдән, шәһәрләрдән җыйдыгыз. Казанга да алып килеп була ул акчаларны, монда здесь можно потратить. В этом году 3000, на следующий год 5000. То есть монда алып киләсез балаларны и ул 5000-не монда пускайте в наш бюджет. Хайрлы күн. Разрешите представиться, меня зовут Айдар Хусаинов. Доклад на самом деле посвящен теме цифровизации, как мне его заявили, но я добавил еще языков, чтобы немножко было и приятнее и мне рассказывать, и вам, наверное, слушать. Я представляю Институт прикладной семиотики Академии наук Республики Татарстан. Название достаточно странное, не все в Академии наук понимают, что оно означает, поэтому ничего страшного. На самом деле можно представить его очень просто. То есть все, что связано с татарским языком, с IT и искусственным интеллектом, это вот все пытаемся мы делать. Поэтому эта тема мне очень близка. Просто немножко под другим углом мне сегодня придется рассказывать о тех задачах, которые
обычно мы представляем на научных конференциях все-таки. Сегодня я хочу сделать все-таки более интересный для вас доклад. И я думаю, что если организаторы не будут против, мы такой регламент выберем, что если вдруг появятся какие-то вопросы в промежутке, то есть в течение презентации, то есть по поднятой руке мы сразу прервемся, то есть хочется чуть-чуть более живое общение сделать. Соответственно, план доклада вот он у вас на экране, то есть что такое цифровизация, что такое языки, что такое цифровизация языков, то есть что мы в этой презентации конкретно будем иметь в виду под этим. Что для татарского нами уже сделано, что мы хотим сделать в ближайшее время и посмотреть какие-то вот буквально парочку интересных задач, которые решаются для крупнейших мировых языков. Ну и если у нас останется немножко времени, есть такие нюансы, связанные с искусственным интеллектом, этикой и вообще вопросом, а зачем мы что-то делаем, давайте подождем, Google сам все сделает, придет и ничего не надо делать. Цифровизация. Когда вообще я услышал первый раз тему доклада, у меня немножко такой диссонанс возник с тем, что мы делаем, вообще подходит это или нет. У меня, например, возникают ассоциации с документооборотом, электронной очередью в больнице и вот такими вещами. То есть вы знаете, наверное, в Республике Татарстан сейчас есть такое очень активное движение, что в каждом министерстве есть как минимум один специалист, который работает с определенным центром, переводя всю деятельность этого министерства на вот эту цифровую площадку, да, то есть цифровизация всех министерств, государственных услуг, все это идет достаточно активно. Но про это, наверное, говорить особого смысла как бы в данном окружении у нас сегодня нет, поэтому вот второе определение мне показалось более наводящим на то, чем мы занимаемся. То есть, смотрите, все переходит на цифровой способ связи, записи и передачи данных. Да, это можно представить данные как какой-то интернет-трафик, нолики, единички, но часто это имеется в виду передача данных в виде понятном человеку, да, то есть это язык, соответственно, в той или иной форме. Речь, это может быть текст, рисунки, то есть любая знаковая символьная система. И, соответственно, вопросы цифровизации для такой постановки задачи, они важны не только для министерств людей, но и для языков самих. Потому что чаще всего, как говорят, вот развиваются технологии, станет легче сохранять язык, то есть мы ничего не потеряем, книжки там у нас не сгниют в библиотеках, когда мы все оцифруем, все будет хорошо. Но цифровизация приводит и совершенно к другим последствиям. Вот, например, по прогнозу ЮНЕСКО, к середине этого века половина вот из тех 7000 языков, которые вот сейчас еще живы в мире, планируется, то есть прогнозируется, что они полностью лишатся любого носителя. То есть ни одного человека, кто бы владел этим языком, уже не останется. То есть это перспектива ближайших 30 лет. И, соответственно, цифровизация здесь вносит такой не очень хороший, прямо скажем, результат, то есть эффект. Почему? Потому что люди пользуются тем, что удобно, то, на чем есть интересные инструменты, что модно, да, то есть мы не пойдем изучать какой-то малый язык, если мы не можем на нем даже набрать сообщение, отправить, не знаю, в Инстаграме, еще что-то. Соответственно, актуальным, вот как я сказал, то есть деление стало раньше какое деление появилось для языков? Не просто по количеству носителей, например, там говорят, больше 100 миллионов носителей, да, несколько крупнейших мировых языков, или малые языки, там, где осталось пару сотен человек. Нет, сейчас появилось деление с технологической точки зрения на хорошо обеспеченные языки и малоресурсные языки. Есть целое направление научных исследований, посвященное малоресурсным языкам. Это low resource languages. То есть как мы можем современные технологии, про которые я немножко сегодня расскажу, таким образом настроить, поменять, может быть, адаптировать, чтобы для таких маленьких языков эти вещи современные тоже появлялись. Потому что не все, что делает Google для английского, да, можно взять и использовать для татарского. Потому что совершенно другие масштабы интернета, данных, вычислительных ресурсов. А главное, что самое важное, это количество людей все-таки влияет. Потому что мы живем как бы в рыночной экономике. Да? То есть если компаниям интересно, они могут заработать на английском языке, на анализе, например, что люди хотят купить. Естественно, им как-то интересно вкладывать деньги в том, чтобы проанализировать, какие отзывы пишут люди на английском языке про товар. Да? Положительные, отрицательные, какие именно достоинства отмечают. То есть они сюда вкладывают деньги в эти технологии, они изучают английский язык. То есть вряд ли кто-то придет и будет анализировать отзывы на Амазоне на татарском языке. Да? То есть сейчас это просто экономически нецелесообразно. И татарский язык здесь в данном случае на самом деле такой пример промежуточный. То есть у нас действительно вкладываются деньги, и мы развиваем это. Но пока, скажем так, это мотивация государства и населения, а не бизнеса.
Здесь мое видение просто вот, если мы говорим уже не про цифровизацию, не про языки отдельно, а вместе, да, про цифровизацию языков, я вот так условно выделил базовый уровень и современный. То есть наш институт, он уже несколько десятков лет работает в этом направлении, и вот верхняя строчка, можно сказать, что вообще людям нужно от цифровизации языков, да, а снизу какие задачи для этого нужно решать. То есть на базовом уровне что мы хотим? Мы хотим, чтобы мы могли на клавиатуре набрать что-то и увидеть на экране не закорючки там и вопросительные знаки, да, непонятные, а свой язык, свои буквы и так далее. То есть эта задача была решена там в 90-е годы. Следующая задача. Мы хотим что-то напечатать, что-то отсканировать, ну, то есть с какими-то периферийными устройствами взаимодействия на нашем языке. Драйверы, вот это все вещи тоже были реализованы. Дальше. У нас появились мобильные телефоны. На самом деле эта задача кажется настолько простой, то есть да, мы же не удивляемся, что на клавиатуре можно по-татарски печатать. То есть до сих пор на мобильных устройствах не так уж много хороших, качественных мобильных клавиатур для татарского языка, и уж тем более для других малых языков России. То есть сейчас могу сказать, что для Android и для iOS мы разработали в нашем институте клавиатуры, и совместно с Министерством цифровизации Республики Татарстан сейчас, я думаю, что в этом году, может быть в следующем, выйдет такая уже супер обновленная версия, где хороший предиктивный набор, исправление опечаток, вот все вот эти вещи будут. Я думаю, что гораздо удобнее будет работать. Ну, условно, мы пришли вот к этому первому пункту, да, то есть базовые потребности для татарского языка мы обеспечили. Но мы не находимся сейчас там в 99-2005 годах, да, уже 2021 на дворе. Соответственно, очень много всего для крупнейших языков делается. То есть я условно назвал это современный уровень. То есть первый пункт — это, да, использовать язык хорошо, но его нужно еще и учить как бы молодежи, да, подрастающему поколению, скажем так. И для этого есть специальная отрасль знаний Computer Assisted Language Learning. То есть как с помощью новых технологий учить язык правильно, быстрее, интереснее. То есть мы можем учиться произношению. Наша система подскажет: ага, вот эту фонему в татарском языке ты читаешь не совсем правильно. Или давай, как в караоке, ты прочитаешь фразу, мы тебе поставим 60 баллов или 90, чтобы тебе было легче контролировать, насколько правильно ты произносишь те или иные вещи. То есть это не замена учителя, это такое приятное современное дополнение. Геймификация в том числе. Взаимодействовать с техникой клавиатуры, конечно, очень удобно и просто, но все мы сейчас все равно так или иначе разговариваем с устройствами. То есть я не знаю, насколько вы, то есть кто ездит за рулем, всегда адрес легче ввести, если там руки заняты тем или иным, не знаю, образом по работе, проще надиктовать. То есть самый частый пример, например, это для врачей, которые берут какой-нибудь УЗИ или анализ. Раньше как было? Он 10 минут проводит УЗИ, а потом 20 минут что-то печатает одним пальцем, что он там увидел. Соответственно, сейчас он просто надевает микрофон и в процессе анализа говорит, там что-то не расширено, все хорошо, там 20 сантиметров и так далее. В конце он просто смотрит уже на расшифровку своих записей, там что-то правит, если надо, нажимает ОК. То есть мы эти 10 минут жизни и врача, и пациента сэкономили за счет просто применения современных технологий. Понимание команд и запросов. Очень большая отрасль. Сталкивался с очень многими языковыми активистами для не только татарского, но и для соседних, скажем так, республик и других языков. Они говорят: вот, давайте сделаем распознаватель речи, чтобы можно было диктовать, сделаем синтезатор речи, чтобы можно было текст озвучивать, и вот у нас получится такая Яндекс-станция для, там, не знаю, чувашского, башкирского, татарского языков. На самом деле так не работает, потому что распознавание и синтез речи можно что сделать? Можно получить текст и его же озвучить. То есть, что там в этом тексте было, что мы хотели от компьютера, будильник установить, пиццу заказать или такси вызвать. То есть, понять, что в этом тексте, какой мотив у человека был, это еще отдельная, гораздо более сложная задача. Ну и такой последний пункт я не мог не выделить. Сам язык изучается по-другому. То есть, да, мы хотим научить компьютер языку, но в процессе этой деятельности мы сами узнаем о языке гораздо больше. Потому что мы современными технологиями анализируем огромные массивы текстовых данных. Мы можем понять, в чем было отличие текстов, я не знаю, Тукая и Джалиля, не знаю. То есть очень много каких-то автоматизированных средств для более глубокого изучения языка у нас появилось. Ну, соответственно, в 2013 году, когда я писал свою диссертацию, мы проводили небольшое исследование, оценку. Есть специальная, скажем так, табличка, где можно потом, просуммировав, понять, является язык малоресурсным или нет.
точно 2013 год наш татарский язык был малоресурсным с достаточной степенью уверенности. В 2021 году скорее нет, чем да, но я думаю, что нужно выделять какой-то промежуточный уже слой, просто нет такого термина сейчас. Понятно, что мы не можем сравнить его с французским, там, испанским, английским, китайским, да? То есть, но это и не крымско-татарский, не какие-то совсем еще с технологической точки зрения не настолько развитые языки. То есть мы где-то посередине. В принципе, динамика хорошая, просто для того, чтобы вот мы этот второй слайд современного уровня развития прошли, то есть постоянные нужны технологические, скажем так, исследования и разработки. То есть само собой это не появится. Теперь я хочу перейти плавно к тому, скажем так, в кавычках, шкурному интересу. Да? То есть я пришел не просто так поделиться, естественно, с вами знаниями, но и от вас определенные данные собрать. Что нужно для того, чтобы эти современные системы разработать? Да, нужны специалисты из разных областей, но тут как бы есть разные точки зрения. То есть программисты, в принципе, и сами много сейчас все могут сделать. Можно даже не зная языка, сидя там в Сан-Франциско, разработать чувашский синтезатор речи, ничего удивительного в этом не будет. Даже он не слышав никогда этот язык. Например, очень известный специалист Фредерик Джелинок сказал, что каждый раз, когда он увольняет лингвиста из своей лаборатории, у него качество речи возрастает. Ну, это шутка такая была, но как бы всем запомнилось. Вот на этом аспекте я хочу акцентировать внимание, что да, современные технологии, искусственный интеллект, это все так круто звучит и типа легко, все хорошо само получается, компьютер становится умным. Но работает это только для тех случаев, когда у нас есть огромные сервера и огромные данные. Соответственно, данных для малых языков либо нет в нужном виде. То есть, например, для соседних республик очень такая ситуация, что не сохраняются архивы аудиозаписей во многих организациях. Ну, просто привыкли радио, вещает оно там десятилетиями, может, на каких-то бобинах еще сохранились какие-то старые записи, но все современное, они просто не понимают, зачем это им надо, но как бы они исчезают со временем, то есть не понимают, зачем их хранить. А это все, как бы, массив накопленных данных очень помог бы сейчас вот таким исследователям. К чему я вел, собственно? Мы разработали бот, который называется Татар Тавуша бот. Его цель – помочь разработать нам качественную систему распознавания татарской речи. То есть распознавание речи, еще раз, это мы говорим, а компьютер переводит это в текст. Соответственно, область применения, во-первых, в той же самой мобильной клавиатуре можно надиктовать, сообщение появится, да, отправить. Для всех ютубовских роликов или любых других записей, например, журналист, когда берет какое-то интервью, можно будет нажать одну кнопочку, увидеть субтитры. То есть понятно, что будет качество не 100%, но это в любом случае быстрее, чем вручную прослушивать. То есть если, не знаю, в аудитории есть люди, связанные с журналистикой, они понимают, что там 1 к 4, наверное, по времени, то есть час интервью расшифровать, это как минимум 4 часа времени нужно потратить. Очень трудоемкий труд. Соответственно, голосовые ассистенты мы тоже в голове держим. То есть для всего этого нужно, чтобы всех нас, с каким бы акцентом, диалектом, из какого района там, Татарстана или России, мира мы не говорили на татарском, чтобы он нас хорошо понимал. Способ для этого только один. То есть мы не можем разработать правило, что мишары говорят вот так вот, и рассказать компьютеру все варианты. Потому что есть детские голоса, человек может заболеть, человек может грустить, плакать, шептать и все что угодно делать. Он может записывать это на микрофон, который стоит 50 тысяч рублей, может на микрофон, который 50 рублей стоит, да, на совершенно разных устройствах, на рынке, в автобусе, где угодно. То есть все эти условия логически как-то прописать вручную невозможно. Соответственно, вот наша просьба, воспользовавшись таким телеграм-ботом, чтобы как можно больше людей пожертвовало в кавычках свои голоса. Что нужно будет делать? То есть придет просто сообщение на татарском языке, и голосовым сообщением просто в чате отправить этому боту, ну, прочитанное это сообщение, все. То есть ничего сложного нет. Никаких ограничений сверху, естественно, мы не ставим. То есть вот бот действует где-то год. Там мы видели, например, сейчас статистику смотрели, по 2 лидерам, скажем так, дикторам, они там прочитали уже по несколько часов. Ну, то есть понятно, что нам интереснее 10 тысяч человек по 2 минуты, чем 2 человека по 10 тысяч часов, да, потому что иначе он их хорошо будет распознавать, а всех остальных плохо. То есть он должен знать, как все люди разговаривают. Но как бы мы их не ограничиваем, может, им просто нравится. Потому что, во-первых, там новости чаще всего, то есть интересно узнавать просто. А во-вторых, это как тренажер, потому что не у всех есть возможность, да, пообщаться на каждодневной основе по-татарски, то есть тут поддерживается языковая практика говорения. Тоже неплохо. Но мы рады, потому что мы собираем данные.
У меня совсем немножко времени осталось. Что сделано для татарского? Я постараюсь покороче пройти. Наша гордость, не побоюсь слова сказать, нашего института — это машинный переводчик в русско-татарской и татарско-русской языковой паре. То есть он появился, то есть сначала появился переводчик у Яндекса. Соответственно, мы передавали, просто у нас был договор сотрудничества, мы передавали все данные, которые собираем Яндексу, они обучали переводчик. И в какой-то момент мы поняли, что, в принципе, мы знаем, как делать переводчики, давайте мы сами попробуем. И для русско-татарской пары нейросетевой, именно вот этой современной технологии, да, переводчик появился первым. И до сих пор, вот он сколько существует, с 2016, по-моему, года, мы проверяем примерно каждые полгода. Сейчас уже есть у Google, да, переводчик. То есть пока на данный момент в обоих направлениях наш переводчик по качеству все-таки еще сохраняет лидерство. Понятно, что они понемножку растут, Google и Яндекс, я имею в виду, да, за счет просто масштаба и объема данных, но как бы и мы стараемся не стоять на месте. Еще плюс такая фича есть на нашем сайте, которой пока нигде нет. Это когда с русского на татарский язык переводите, можно татарский перевод озвучить с помощью синтезатора. То есть ни у Яндекса, ни у Гугла этого нет. Соответственно, этим мы закрываем потребность для населения. То есть очень много мы заметили. То есть мы не можем спрашивать, да, человек заходит на сайт, кто вы, там, студент, школьник, сколько вам лет, никто это не будет заполнять. Но просто по наблюдениям за статистикой пользования сайтами мы заметили, что основные люди, пользователи, скажем так, которые используют, это школьники и студенты. Потому что начинаются каникулы, посещение сайта там, в 2 раза сокращается, там лето, такой мертвый сезон. Соответственно, осенью просто будет сейчас опять взрыв. То есть, скажем так, люди, которые учат татарский язык, этим пользуются активно. Даже несмотря на то, что есть более известные Google и Яндекс, они все знают про Татсофт. При этом количество запросов, я могу сказать, там уже более 30 или 35 стран мира, и более 8 миллионов запросов к нам уже пришло на перевод. Соответственно, для того, чтобы организациям потребность закрыть в переводе, потому что сейчас все законы же выходят и на русском, и на татарском языке, все постановления, новости какие-то в министерствах тоже нужно переводить. Переводчиков не везде хватает, тем более квалифицированных. То есть мы внедрили вот эту систему SmartCut, куда подключили наш переводчик, и она просто запоминает, например, один раз вы перевели фразу какую-нибудь специфическую для вашего министерства, я не знаю, сейчас платежное поручение, неважно. То есть, понятно, может, переводчик где-то мог ошибиться, но вы один раз это перевели, и он во всех документах, во всех министерствах будет теперь эту фразу переводить правильно. То есть память переводов накапливается, запоминается, то есть значительное ускорение работы всех этих министерств мы видим. Гипотетически это возможно, естественно, как это работает, чтобы никаких проблем не было. То есть предыдущие уже переведенные документы, во-первых, не меняются. То есть когда вы загружаете новое постановление, система разбивает его на фразы, на предложения, переводит каждое из них либо переводчиком, либо из памяти, да, переводов, и ждет от человека, когда он проставит везде галочки напротив каждого периода. И после этого собирает по той же форме, по тому же стилю. То есть даже не отличить будет там жирность, курсив, вот эти переносы строк, все очень удобно. Соответственно, если кто-то вдруг нечаянно или чаянно совершил ошибку в переводе, просто человек не ставит галочку, исправляет как ему надо, и все хорошо. Технологии развиваются, и, соответственно, наш переводчик тоже развивается. В каком направлении? Я говорил, что у нас всегда главное в наших языках малых – это недостаток данных. Но у нас есть казахский язык, да, очень близкий. У нас есть башкирский, киргизский, узбекский, другие тюркские языки, особенно кыпчакской группы, да, которые очень близки не только грамматически, но там, по всем остальным параметрам. И мы попробовали запустить проект, вот он 2-й год заканчивается, действительно достаточно успешно. Мы строим параллельно переводчики для сразу 7 языков. То есть вот там они указаны на экране между русским и вот этими тюркскими языками. И обучаем их на специальных нейросетях по специальному алгоритму, то есть выгода для малых языков здесь больше. То есть, например, берем крымско-татарский, для него никогда не было машинного перевода. И они решили собрать данные, то есть на русском и крымско-татарском языке, да, чтобы обучить эту систему. И у них получилось где-то порядка 10 тысяч предложений всего. А нужно где-то 5 миллионов. Ну, то есть они бы никогда в жизни не собрали, то есть это нужно сажать весь Крым, кто знает крымско-татарский, и просто годами переводить. Соответственно, мы взяли все данные на татарском, русском, казахском, русском, все вот эти вот переведенные нашу литературу, книги, новости, и потом эту систему дообучили на крымско-татарский. И она действительно работает прилично. То есть она не работает как на татарском, скажем так, перевод, но это уже гораздо лучше, чем ничего.
и очень даже вполне подходит для каждодневной работы, чтобы потом просто пост исправления внести в перевод автоматически. Ну вот этот сайт, я думаю, что если кому-то интересно, зайдите, у нас там очень красивая еще и графика для каждого языка, очень интересный фон. Синтез речи. Я уже сказал, что мы в переводчик подключили возможность озвучивания. То есть просто чтобы ускориться, хотел бы сказать, что у нас в 2000 году вышла первая версия, к сожалению, у нас так, в краткие сроки не удалось найти такие архивные записи, как этот голос говорил, но могу сказать, как он работал. Достаточно все просто было. То есть был один диктор, его бедного мучили там годами, он записывал разные придуманные фразы, то есть там слов существующих не было. Для чего? Чтобы оттуда вырезать отдельные, называется, дифоны. Это расстояние между одним звуком, середина одного звука и второго. Например, мама. Там есть дифон конец М, начало А. Конец А, начало М. Я не знаю, визуально если представляете. То есть склейки букв, короче, все склейки звуков. Соответственно, он все вот эти склейки звуков, которые есть в языке, начитал. Их там несколько сотен. И просто они склеивались в нужном порядке, чтобы получался текст, который пользователь хотел озвучить. Естественно, это работало. Но, естественно, там были вот на этих склейках вот такие вот метания интонации, частоты и прочего вещей. И, соответственно, они пытались их, смотрят, что вот здесь вот эта склейка не работает, переписать эту пару звуков. Переписали, в другом месте сломалось и так далее. То есть это был такой пазл, который невозможно было собрать, но по тем временам просто технологий не было. Соответственно, дальше появился параметрический синтез, нейросетевой. Я просто для того, чтобы было нагляднее, как это звучало. Это один из первых. Hayırlı gün dostlar. Bu Tauş neyroşilterler texnologiyaсын kullanıp düzülген. Қазақ тілі үшін 25 латин харфинен тұрған яңа әлифба тәкъдим ителде. Ну вот и последняя версия, которая была обновлена у нас где-то года полтора назад, то есть в этом году у нас в конце появится новая, вот звучит таким образом. Бүтін дөнья татар яшьләре форумында катнашучыларны сәламлыйм. То есть вы можете, в принципе, попробовать, это не заготовленные фразы, вот есть сайт speech.tatar, любой текст на татарском вводите и можете скачать, послушать. У него есть проблемы, мы знаем их, то есть длинные предложения, например, она не очень хорошо читает. Знаки препинания она в основном запятые реагирует, и вот последние точки, восклицательные знаки, иногда у нее интонация действительно плавает. Ну и, соответственно, сокращения, английские вещи, пока они просто читаются, как будто бы это, если вот татарин из глубокой деревни приехал и начинал читать вот... Очень интересно просто русское предложение туда ввести, посмотреть, действительно понимаешь, почему люди так некоторые разговаривают. Потому что действительно фонетический аппарат татарского языка вот таким образом может только прочитать русские фразы. Дальше пару слов. Я не знаю, мне организатор подскажет, сколько у меня еще есть время. Много времени? Ну, 15 минут, 10 минут есть. Все, спасибо большое. Более научные такие вещи, но без которых, к сожалению или к счастью, нельзя. Национальный корпус татарского языка. На самом деле звучит действительно непонятно и как будто научная конференция, но статус национального корпуса, чтобы получить, это действительно достаточно большая работа. Что это вообще значит? То есть, по сути, очень по большому счету, это очень большая коллекция текстов на татарском языке. Соответственно, она определенным образом обработана, чтобы с ней можно было работать на сайте, ну, электронным образом. То есть, что мы делали? Мы сканировали все книги на татарском языке, которые только могли найти. То есть сканирование продолжается уже, сколько институт существует, там 20 с лишним лет. То есть у нас постоянно каждый день человек один сканирует. У нас специальный сканер, то есть ходит в библиотеку, берет новую книгу, если находит, сканирует, берет новую, сканирует. То есть никуда от этого не деться, то есть не все есть в электронном виде. Что-то нам передают издательства, ну, в своих таких промежуточных издательских форматах, да, скажем так. Соответственно, мы тоже используем. Ну и в последние годы, естественно, основной источник это уже не книги, это уже интернет. Мы скачиваем, обходим все сайты министерств, все новости, то есть все вот эти вот вещи мы скачиваем. Но есть нюансы, то есть стиль очень сильно отличается. И вот мы иногда презентуем переводчик для людей, которые хорошо в татарском разбираются, и они, когда на примерах видят, что ну, вот настоящий татарин бы так не сказал, то есть какой-то вот такой формальный язык. А по сути это же не минус нашего алгоритма, мы его учим на новостях. Вот как новости пишут, вот так он и учится переводить. То есть он вот эти вот фразы, что матбугат, хазмате, бла-бла-бла, вот это вот все длинные фразы, которые ни один просто человек в жизни не использует. То есть очень длинные фразы, стандартные, клишированные, формальные. То есть чтобы
у нас переводчик и все остальные технологии говорили, думали и понимали по-другому, нужно, чтобы вот этот житейский, накопленный там веками татарский язык как-то был оцифрован. Соответственно, добиться этого пока невозможно, потому что в Твиттере по-татарски пишут мало, типа на сайтах типа Quora и прочих вопросно-ответных системах, которые для английского существуют, ну, Яндекс Вопрос или как там есть русский аналог. То есть татарских таких версий не существует. То есть очень многие вещи мы не можем делать, потому что просто люди не используют этот язык в сети пока что. Соответственно, нам нужно создавать технологии и удобства, чтобы это начиналось делать, потому что чем раньше мы начнем копить, тем больше и качественнее будет работать эта система. Ну или за счет других языков. То есть как крымско-татарский за счет нас, мы можем за счет там, турецкого или прочих языков. Я думаю, что это будет очень интересно. Спасибо. Здесь возникнет, то есть, во-первых, это нам точно нужно. Как минимум, даже если сейчас мы технологически или как-то будем не готовы к тому, чтобы это все использовать, то есть на будущее нужно собирать уже сейчас. Проблема возникнет какая? Чаще всего настоящий такой жизненный язык, что русский, что английский, что татарский наверняка, он отличается от вот этого формального. Чем? Сокращение, ошибки, многие татарские символы заменяют на русские. Вот этот вот, как он называется, код-свитчинг, когда говоришь по-татарски, потом по-русски немножко, потом снова по-татарски. То есть все вот это не то, что нужно игнорировать, это нужно учитывать, просто уровень сложности растет. То есть, ну да, спасибо, мы будем... Хорошо. Ну вот на данный момент мы собрали 200 миллионов словоформ, они доступны для поиска, то есть можно посмотреть по автору фильтр, по годам, по стилю. То есть, когда, например, я вводил, я не знаю, здесь видно или нет, там Бутенденья, татар, что-то, Яшляр форума, по-моему, я ввел, и он нашел там что-то 37 или 40 примеров уже, которые публиковались, то есть уже залились на наш корпус, то есть прошли все этапы разметки. То есть можно посмотреть... По сути, да, то есть это не только полнотекстовый поиск, так называемый, но можно и, например, яшляр заменить на просто любое прилагательное. То есть найди тексты, в которых идет татар, прилагательное форманда, и он найдет все места, где вот эта тройка встречается, но не конкретных слов уже, а, ну, то есть одна часть речи, например. То есть очень много здесь всяких нюансов есть. Но чаще всего работают именно профессиональные лингвисты в университете у нас для исследований, то есть... Например, я не очень хорошо знаком, но я знаю, что много диссертаций, работ раньше, по крайней мере, писалось, берут там, сейчас, секундочку, например, матур, и пишут диссертацию по этому слову, где он там встречается, какой автор, там, как исследовал. Ну, то есть для них это целая кладезь, то есть им не нужно ходить в библиотеки, копаться там в материалах, да, и перелистывая, искать, где эта матур встретилась. Вел, посмотрел 30 тысяч примеров. Да, сейчас я думаю, что я не буду останавливаться, потому что там есть на этом сайте кнопочка то ли помощь, то ли опции, и там все вот эти грамматические теги расписаны, какие можно использовать. То есть вся морфологическая разметка, ее можно использовать именно в поисковых запросах. Такой тоже достаточно старый наш проект, но я думаю, что он в последнее время еще более активно развивается и будет развиваться. Называется тюркская морфема. То есть, как вы все понимаете, что все вот эти тюркские языки, они агглютинативные, все строятся по одному принципу, там вот эти аффиксы, да, к основе прицепляются. И достаточно банальная идея взять и заполнить вот все нужные базы для всех этих языков. То есть, условно, есть словарь основ, ну, очень так на поверхности, да, словарь основ для 20-30 языков тюркских. И написано, что малай на казахском вот так, на киргизском так, узбекском так, и такая огромная таблица. И после этого на этой платформе любой человек из любого региона может зайти и подправить там морфологию, морфотактику, как аффиксы соединяются. Да? То есть, например, у нас там дан, тан, там у казах там еще есть, да, для этой грамматической категории еще там другие аффиксы. Для, ну, не знаю, для всех тюркских языков такая вещь заполняется. И каким образом работает, например, вот сейчас мы делаем переводчик на правилах между тюркскими языками. То есть даем ему татарское предложение,
он каждое слово разбивает на основу и вот эти вот суффиксы, и потом пересобирает вот это вот дерево на казахский язык. То есть переводит основу, и вот эту вот цепочку тегов, например, манда, там, или урманда, да, или урманнарна. То есть вот эти вещи он пересобирает по правилам казахского языка, прицепляет к той основе, порядок слов не меняет чаще всего, и получается чаще всего 99% хорошее предложение на казахском. То есть за счет этого мы планируем как раз увеличить вот этот объем обучающих данных для малых языков. Перспективные наши проекты, только некоторые я указал, то есть по распознаванию речи мы планируем вот активно работать в ближайшие полгода-год, и очень надеемся опять-таки на то, что вот количество данных, на которых мы можем обучить систему, будет расти, переводчик будем улучшать. Клонирование голоса, то есть сейчас у нас есть там парочка голосов, с которыми компьютер может разговаривать. Соответственно, чтобы создать новый, нам нужно выбрать диктора, записать там 60 часов записи, разметить их, провести обучение и так далее, и так далее. Сейчас появились технологии, когда на нескольких минутах записи нового диктора можно построить его голос. Именно поэтому говорят, когда вам мошенники звонят, не разговаривайте с ними. Даже если вы поняли и вы хотите над ними посмеяться, не делайте этого, потому что ваш голос записывается и может быть использован для того, чтобы ваш голос построить и потом с банком разговаривать вашим голосом. То есть ничего хорошего, положили трубку, все, то есть не надо ни да, ни нет говорить, ничего другого. Соответственно, чтобы это делать, мы должны записать условно там 10-15 человек, построить для них синтезаторы и вот на таком общетатарском голосе потом его адаптировать под каждый конкретный голос. Он будет ближе, похоже. Мы продолжаем заниматься локализацией. Сегодня это слово еще не звучало, по-моему. То есть все привыкли, что Windows на татарском есть, что Microsoft Office поддерживает проверку правописания на татарском. То есть все это было сделано в том числе нашим институтом при сотрудничестве с Microsoft и другими компаниями. Ну и такая мечта моя, что мы когда-нибудь дорастем вот до этого 5-го пункта. То есть потихоньку мы начинаем к этому двигаться, но пока не очень есть что показать, но идей много. То есть мы не хотим повторять Яндекс.Алису, да, то есть смысл заказывать такси на татарском, наверное, не очень большой, но к татарскому контенту, к татарским специфическим вещам иметь доступ через татарского помощника, мне кажется, это логично. То есть включить какую-то татарскую песню, попросить стихотворение какое-то прочитать, как испечь там галеш, не знаю, хотя бы вот такие базовые вещи, чтобы можно было делать не на русском, потому что на русском это там странно, включи Салпунчай, да, ну как-то даже звучит нет. Для мировых языков что есть? Здесь можно говорить еще несколько часов, поэтому я оставил буквально несколько слайдов. Ну, то есть часто у многих, я не знаю, надеюсь, что в этой аудитории таких нет, вот такое заблуждение есть, что мы живем в мире, вроде все есть. То есть ничего больше особо не придумать, все уже придумали. Но вот так же думали он и в 1899 году, после этого небольшой прогресс все-таки случился. Я думаю, что и дальше будет таким же образом. Голосовые ассистенты, но я уж не буду сейчас перечислять, все знакомые. То есть сейчас со смартфонов все это перешло на станции, на колонки умные. Почему? Потому что людям это, компаниям это выгоднее. То есть они собирают данные, как вы разговариваете дома, они собирают данные о том, что вы хотите заказать что-то. То есть это удобнее. Есть и интересные проекты, не такие, они не очень на слуху. То есть, например, был проект, который собирал деньги там на open-source разработку. Условно я его назвал Anonymizer. Что он делает? Ставите такое устройство рядом с колонкой, например, Яндекса. Она Яндексу отправляет шумы таким образом, чтобы он никогда ничего не слышал. И когда вы говорите, а сам он все слушает, но он open-source, он ничего не собирает, такой весь хороший. И когда вы ему говорите, хочу заказать такси в Кремль, он понимает, что это команда, которую Яндекс должен услышать, он ее распознает и говорит Яндексу на нейтральном голосе, не вашим голосом, говорит спокойным тоном, без эмоций, мужским, 30-летним, даже если вы там маленькая девочка. То есть он не соберет о вас информацию как о человеке, с какой эмоцией вы что вызвали, да, то есть он не продаст эту информацию рекламодателям, то есть ваше identity, скажем так, останется нетронутым. Но вроде бы, проект, по-моему, не взлетел, во многом потому, что эти колонки перестали, по-моему, собирать данные, если вы там галочку не поставите. Но это не потому, что они такие хорошие стали, а потому, что они все собрали, все, что им надо, они уже неплохо работают. Здесь возникает очень много этических моментов, но один из них, по рассказам, по крайней мере, которые я встречал и по информации, например, когда дети остаются, они очень привыкают к этой той же самой Яндекс.Колонке и начинают как с другом с ней разговаривать. То есть они привыкают настолько, то есть они же не всегда будут детьми, они же вырастут, то есть они будут продолжать доверять. И кто, скажем так, платил, да, за эту колонку, кто ее делал,
тот и будет решать, какой информации этот человек будет доверять. То есть, что мешает человеку потом в 20 лет или 18 спросить, за кого голосовать. А колонка же что-то ответит, и что она ответит, по сути, государство не контролирует. То есть контролирует та компания, которая ее создала или которой кто-то заплатил. Соответственно, это на данный момент может быть еще не такая большая угроза, но там, кто знает, да? То есть кого учитель дома бесконтрольный, да, неконтролируемый нами, мы не можем его выбрать. Чему он нас там будет учить, и детей и так далее, непонятно. Еще один момент, и, наверное, я уже на этом буду заканчивать. Программирование меняется. То есть не зря говорят, что искусственный интеллект убивает не мало низкопрофессиональных, да, рабочих места, а высокопрофессиональные. То есть раньше машины заменяли, условно, там, молотком человек, который стучит или еще что-то делает, сейчас их нет. Сейчас искусственный интеллект потихоньку начал занимать места программистов, дизайнеров и прочих людей. Пока это на начальном уровне, но кто его знает, что там будет. То есть, например, вот проект GitHub, кто разрабатывает, знает, что это такая платформа для хранения программных продуктов в интернете. То есть можно выложить свой код, и он будет доступен. Она обучила на тех миллиардах строк кода, которые там со всего мира в нее выкладывали, обучила помощник, такой автозаполнитель. И вот он как работает, я не знаю, насколько там видно. То есть, условно, человек пишет комментарий, отправь запрос, сейчас я вспомню, определи, какой тональности, положительный или отрицательный комментарий в тексте. Вот комментарий написал, и написал типа функция is positive. И все, а дальше сказал заполни текст. И вот она, вот система вот эту вот нижнюю часть всю сама написала, на какой сайт отправить, с какими параметрами, как это все обработать. То есть для стандартных вещей программисту как бы не надо вспоминать, думать, какие-то такие базовые вещи уже система делает. И просто проскроллю, то есть на основании какой технологии это сделано. Это OpenAI, это одна из компаний Илона Маска. Она очень много делает в искусственном интеллекте. И вот они разработали вещь. То есть просто пишем на естественном языке. То есть сделай эту ракету маленькой, да? Соответственно, нажимаем на кнопочку, и она генерирует код, который потом выполняется, сделали ракету маленькой. После этого мы просили ее сделать, закруглить, код написан. То есть таким образом, просто с стандартными инструкциями на обычном языке, да, то есть когда на ракету кликаем, временно напиши текст там вот такой-то. То есть мы ничего, ни строчки кода не написали, то есть они благодаря вот таким, понятно, что подобранным, скорее всего, не с первого раза так получилось, то есть благодаря подобранным инструкциям они написали игру, то есть корабль уклоняется от астероида, может там ускориться, еще что-то. То есть человек, абсолютно не зная языков программирования, может это делать. Еще одно направление, которое я хотел заметить, то есть текст анализируется, аудио анализируется, картинки анализируются еще лучше, чем и текст, и аудио. Теперь начали строить системы, которые анализируют все это вместе. То есть в интернете очень много картинок, у которых есть подписи. Соответственно, их всех собрали и на них обучили систему, которая называется DALL-E. Соответственно, как проверить, что она поняла, какой текст, понимает ли она связь между картинкой и текстом, да? То есть ее просят сгенерировать что-то другое. То есть вот мы попросили просто вход в систему, в эту модель, это текст. Вот это все она сама сгенерировала. То есть она никогда не видела кресло в форме авокадо. То есть в интернете такое, может, и было, но вряд ли. То есть там их можно генерировать сколько хочешь. Но то есть что понятно? Во-первых, она понимает концепт кресла, да, как оно выглядит, форму, под разными углами. Она понимает, что авокадо это вот такой цвет, и у нее вот есть вот такие специфические, да, вкрапления другого цвета. На самом деле на сайте очень-очень много примеров интересных, я вот просто два выбрал. Сгенерируй эмоджи маленького пингвиненка, который там носит синюю шапку, что-то красные перчатки и так далее. Вот он их генерил сколько хочешь. У меня есть отдельный доклад, где не по тексту, а вообще искусственный интеллект, что умеет делать в современном мире. И там, например, есть, что по рисунку можно рисовать лошадь, и создается 3D-модель, и можно двигать на рисунке вот эту ногу, и она будет бежать, как 3D-модель. То есть не нужно дизайнить 3D-модель лошади. То есть система сейчас это все понимает, что такое лошадь и как она бегает. Для текстов есть, например, вопрос-ответной системы, но опять-таки у нас немножко проблема в том, что не так много ресурсов. Но вот это, в принципе, мы можем попробовать сделать. То есть берется ссылка, например, на Википедию, статья Стива Джобса, мы даем ей, и спрашиваем, был ли Стив Джобс инженером. Что она выдает нам? Она выдает параграф, абзац, в котором, скорее всего, она считает, есть ответ. И вот здесь вот, как скажем так, суммирует. То есть he wasn't an engineer. И вот другая система говорит, то же самое. Справа там, по-моему, вопрос
Что там? Самые богатые люди и что-то там, что они сделали. Билл Гейтс, и здесь вот чуть поподробнее, там, что он считался самым богатым в мире. То есть, по сути, она не знает ответ, она его может найти в том куске текста, который вы ей дали. Что тоже, в принципе, неплохо для образовательных. Например, цели. Но это хороший повод заканчивать на самом деле. Просто я хотел закончить. На самом деле, тему искусственного интеллекта можно подавать совершенно с двух разных краев. Можно подать ее так, что понятно, что ничего не работает еще в мире, а можно подать так, что все классно работает. Но сегодня, по-моему, у нас был больше второй вариант, поэтому я решил закончить немножко таким скептическим. То есть, что люди боятся, что компьютер захватит мир, станут такими умными. На самом деле боятся того, что они уже захватили мир, но они все еще тупые. То есть, они ошибаются, и, в принципе, ничего страшного в этом нет. То есть, мы пытаемся спародировать природу. И вот очень хороший пример есть. То есть, например, когда обучают систему в конкретных ситуациях работать, она умеет в этих ситуациях работать. Чуть-чуть ситуацию изменить, там, перекрасить обои, еще что-то, она никогда не видела, например, этого. Она уже будет там сбоить. То есть можно посмотреть Boston Dynamics, да, роботы падают, когда чуть-чуть там переставить лестницу, еще что-то. То есть в природе то же самое встречается. Вот, например, понятно, но визуально. Ладно. Вы понимаете, да? То есть она пытается съесть рисунок косточки, который там внизу миски. Очень долго пытается ее рукой потрогать, никак у нее не получается. То есть, по сути, она обучена визуально видеть кость, и вот, значит, ее есть надо, а ее нет. Так, этику пропустим уж тогда. Все, спасибо большое за внимание. Надеюсь, что в следующем году. То есть, устройство физически мы делать не будем. Наш институт не будет заниматься, насколько я могу представить, такими вещами. Это уже, то есть, чисто такая железо. Речевой переводчик с русского на татарский, с татарского на русский – это такой продолжающийся проект уже. То есть в театрах, который переводчик не нужен? Для таких вещей я думаю, что это не совсем применимое. Там они чаще всего по тексту читают. Лучше один раз проверить и показывать, как он должен был прочитать, да, перевод на русский, на татарский. Но, например, когда вот я выступаю или в Госсовете выступают на татарском или на русском языке, можно распознавать, что он сказал на татарском, например, для иностранных гостей, текст переводить на русский или на английский и показывать его сразу сзади на экране. То есть, понятно, будут какие-то там ошибки. Условно, каждая система работает 0,95%, там перемножить будет, то есть 10% ошибок. Но понять смысл, понять, о чем говорит человек, уже можно. Относительно недавно я начал изучать татарский язык, и огромное спасибо за этот софт, потому что это самый лучший переводчик, который всем помогает в жизни, во всем общении и так далее. Планируете ли вы интегрировать тоже русскоязычный татарский язык? То есть, грубо говоря, без специальных потому что, когда я общаюсь с татарами где-то в социальных сетях, они пишут, соответственно, без татарской расставки. И, соответственно, переводчик софт тут просто коллапс и ничего не переводит. И второй вопрос будет тоже связан с этим, можно сразу, наверное, насколько сложно интегрировать татарский язык, татарскую клавиатуру, не скачивая приложение отдельно татарское, которое я тоже вам скачал, спасибо огромное, очень хорошо функционирует, но человек существо ленивое, соответственно, когда я говорю татарам, которые знают татарский язык, скачать, пожалуйста, приложение, установите, чтобы оно так работало. Это очень сложно для них, и они говорят о том, что ладно, и так разберешься. Вот. Я не разберусь на самом деле, и человек, который учит татарский язык, ему очень сложно вникнуть. И в связи с этим вопрос, насколько вот у вас там был Apple, все такое, насколько сложно добиться того, чтобы татарский был тоже ваш голос или тоже еще в интегрированной системе? Я постараюсь не забыть эти три вопроса. Первый вопрос, когда мы пишем на татарском, но русскими буквами, наверное, это актуальная задача. То есть мы не хотим исправлять, пожалуй, сам переводчик, потому что это лучше пусть люди исправляют, скажем так, да? Но лучше промежуточную модель, как переводить вот с такого русского татарского на нормальный татарский, ее построить в принципе можно. То есть мы можем даже, как Google делает, автозамену делать, то есть сказать, вы, наверное, хотели вот так набрать. То есть над такой функцией мы можем подумать. Второй вопрос, видимо, был про виртуальную клавиатуру, да, то есть не скачивая, набирать по-татарски
Верно, я ее скачал, то есть установил на iPhone отдельно. Это Да. немножко сложно для человека. Хотелось бы просто, если будем... Дополнительные буквы. В settings, да, получается, там будет просто... Да, по-моему, даже у нас такие отзывы были уже в... Причем мне это просто, но когда я говорю остальным, им сложно скачать приложение. Я не знаю почему. Да, понятно. На самом деле технической сложности нет, просто вопрос Нет, реализации. людям сложно. Да. Для нас я имею в виду, да. И третий вопрос был по поводу iOS. Тут как бы это не совсем наше дело, но я могу сказать, что Республика Татарстан очень сильно заинтересована и обращается и в Яндекс, и в iOS, и куда только не обращается. Но, скажем так, оно доступно везде, где согласились, если я вот так могу ответить. То есть чаще всего это вопрос просто количества носителей, денег и всего остального. Я думаю, со временем добавится. И еще такой отдельный вопрос. Ваша заслуга в том, что когда язык регионов на айфоне меняешь, получается, у меня iPhone полностью на татарский переходит, да? Соответственно, это только календарь, это только какие-то определенные такие функции. То есть будет ли еще больше интеграция? Я не знаю, связано ли это с вами. Нет, мы занимались локализацией. Вот, например, может, слышали, есть иная операционная система мобильная российская. Selfish OS раньше называлась. То есть это шведская система, которую российское правительство купило, чтобы все чиновники в будущем были на ней, и там данные не утекали никуда. То есть вот ее с нуля мы занимались локализацией все на татарский язык. Microsoft тоже Windows Office мы локализовывали, но iOS нет. То есть, видимо, они сами как-то это делают. То есть мы не можем добавить. Сравнение хотелось бы сказать, что я выучил славянский язык, я спокойно мог взять славянский поставить, это 2 миллиона человек носителей. У татар намного больше, в 3 раза больше, как минимум. Соответственно, очень печально. Но, может быть. Вопрос. А как вы считаете, есть ли перспектива у татарской латиницы в интернете? Потому что раньше была эта ситуация, а сейчас больше пишут на кириллице, или же для тех, кто живет за рубежом, например, им легче на латинице писать? Вопрос такой, что я, наверное, сразу сначала говорю, что это моя личная позиция, а не позиция Института и Академии наук. Мне, как человеку, который разрабатывает эти системы, все эти переходы очень сильно усложняют жизнь, потому что вот там узбеки или казахи сейчас переходят, еще кто-то, у них половина данных на кириллице, половина на латинице, переход между ними неоднозначный, да, там есть разработки, но они, то есть то ли так, непонятно. Соответственно, как скачивать, как использовать, непонятно то же самое. Да, есть другая позиция, как лучший язык реализуется конкретным алфавитом. Там и для Казахстана были предварительности, для татарского, да, что вроде как латиница лучше подходит, да, то есть звуков, там лишних букв меньше, вот этих вот всех. Перспективы я не знаю, честно говоря. То есть, наверное, как вот этот модуль предобработки, про который вот меня спрашивали, да, с русского татарского, да, на татарский, у нас есть также латинизатор. Разработанный в интернете висит, то есть можно с кириллицы татарской на латиницу татарскую перейти, обратно. В принципе, ничего сложного нет. Я понимаю, что это дополнительный этап пока что. Каждый раз это заходить делать. Но, наверное, когда будут появляться различные книги, аудио, какие-то новые сайты, я думаю, что это будет все встроено. То есть никто не мешает сделать ТТ там на кириллице сайт, выбрать язык, и на латинице. То есть ничего сложного в переходе между ними нет. То есть если это позволит привлечь, скажем так, новых пользователей, да, на сайт, тех же самых там живущих в Финляндии или там в Европе или в Америке. Но по поводу перспектив, там что, как переходить, честно говоря, не думаю. Все-таки мы в России живем, скорее всего, ну, как бы кириллица, она будет преобладать и дальше. У нас они есть, но в основном не в нашем институте, а в Институте языка и литературы и искусств Академии наук. Но напрямую мы с ними как бы никак пока в наших вот этих вот представленных программах не работаем. Аудиокниги используются для обучения? Да. Вот оно используется и для синтеза речи. Если, например, у одного диктора, там, например, у нас есть Каюма Валсу, по-моему, если не ошибаюсь, она начитала очень много книг, мы еще дополнительно записывали в студии. То есть как доп. Данные, для того, чтобы синтезатор звучал лучше, мы используем. И плюс к этому мы вот сейчас работаем над распознавателем речи. И скачали, вот, например, Ащек университет, да, все вот эти вот ютубовские ролики, 100 штук, по-моему, научных. Потому что действительно на разные темы такой лексики чаще всего для татарского в общем доступе не было, то есть очень полезно оказалось. Скачали все остальные доступные нам записи, например, ТНВ, то, что эфиры делают, и другие там радио, Азатлак, Болгар радиоса. То есть как можно более разнообразный татарский язык, как он звучит, мы стараемся в систему заложить. Ну, то есть аудиокниги в том числе. Но аудиокниги — это немножко простой вариант для распознавания. То есть очень хороший диктор, в очень хороших условиях, очень четко все читает.
то есть система очень хорошо все понимает. А если мы говорим в плохой микрофон в шумном месте, то, соответственно, уже качество другое. То есть мы не можем только на аудиокниги рассчитывать. Подкасты я буду рад любым ссылкам, если пришлете. То есть очень тяжело, немножко я не кручусь в этих кругах. То есть мне даже на YouTube было искать все вот эти вот ссылки, где какие есть вещи. То есть я даже удивился, что достаточно много. То есть получилось достаточно много скачать. У нас есть сборник подкастов на Open Татаране. Супер. Будем использовать. Спасибо. Вроде все. Какая у вас команда? Много у вас людей, которые это разрабатывают в вашем институте? У нас 13 человек, если я правильно помню штатку, но чаще всего мы работаем еще в университете, многие преподают. Соответственно, не все полноставочники. Но у нас такой институт достаточно компактный, и вокруг каждого человека один или несколько проектов. Соответственно, нет, команда небольшая. То есть я могу сказать, что основных разработчиков там человек 5. Плюс, если, допустим, проект какой-то большой, и вдруг появились какие-то деньги, можно там подтянуть еще команду там программистов, дизайнеров и прочее. То есть мы не можем держать их в штате, то есть, потому что у нас просто такой потребности нет. То есть не очень большой коллектив. А вот в разработке данных софта вам нужны помощники, какие-нибудь волонтеры, которые бы могли удаленно закрывать те или иные вопросы? Мы стремимся к этому, я бы даже больше того сказал, не то, что нам нужно. Нам это нужно, мы стремимся к этому. У нас не очень большой опыт работы, я могу сказать, с этим. То есть у нас есть своя кафедра на ВМК, и в МИД, КФУ. То есть мы привыкли, мы знаем, как выстраивать работу со студентами. Там, магистры, аспиранты и так далее, студенты. Работать именно с волонтерами, такой большой практики у нас нет, но мы будем рады. То есть сейчас вот надеюсь, что у нас... как сказать, со следующего года появляется еще несколько человек, которые очень активно в нашем институте работают, именно на волонтерских, таких на, как сказать, по велению сердца началах. То есть это и обучение для них, и плюс интересный проект для них, и плюс нам помощь. То есть от школьников до студентов, если конкретный профессиональный программист, естественно, мы будем благодарны искать способы сотрудничества, то есть тут без вопросов. Плюс к тому, как я сказал, что вот эти все вещи, то есть, которые я показал, это уже реально действующие системы. Есть много экспериментальных каких-то образцов, которые пока на уровне лабораторных вещей, которые еще нельзя выкладывать. То есть как можно больше у нас, когда у нас больше станет уже доступных API-шек, строить различные проекты типа умного дома, прикручивать к своим сайтам, да, не обязательно для нас что-то разрабатывать, может для себя улучшить что-то за счет того же самого речевого интерфейса татарского, да. То есть это станет все гораздо проще, там вопрос будет нескольких строчек, но зато эффект, я думаю, будет достаточно большим с точки зрения пиара и с точки зрения доступности для татароговорящих людей. Мы с ними работаем, потому что вообще большинство из этих проектов создано в рамках государственной программы по сохранению и развитию языков Республики Татарстан, в том числе татарского. Соответственно, мы и отчитываемся тоже. Внедрение, наверное, таких больших, скажем так, именно информационных систем мы не внедряли пока в школы. То есть разрабатывалась система Ана-Теле, разрабатывались Татар-Теле-Заман, там диски по школам, все разводились там десятками тысяч экземпляров. Ну, то есть опыт есть, но не так, чтобы прям массово. То есть есть куда развиваться тоже. Все, спасибо большое. Безнең алдагы спикер килде. Алия каршыларга ярдәм итүче зинһар. Киләсе спикер Рәмзия Закирова. Ул медиа буенча журналистика, пиар темасына сөйләячәк. Ул килеп урнашканчы алайса тәнәфес. Перерыв. 5 минут.
архив видеоконтент тәкъдим итә. Иҗат белән кызыксынучыларга Туфан һәм Яңа Дулкын каналлары, Сорау һәм Идел каналларында язучылар тормышы, күңел ачу, хәрефләр өйрәнергә, күңелле әлифба, социаль экспериментлар, интеллектуаль бәйге, Татарстан буенча сәяхәт. Булар барысы да Яшь Татмедиада. Мин беләм. Бар дөньяны бер кагаз битенә ничек сыйдырасың кем белә? Мин беләм. Иң гади эшне ничек сәнгатькә әйләндерәсең кем белә? Мин беләм. Без Сәлем бу чыгарылышта урамнарда яңгырый торган рекламага карата яңа кагыйдәләр, оборона министры Сергей Шойгуның Казанда уза торган күргәзмәсе һәм Мәскәүдә Болотное мәйданында урнаштырылган 4-нче номерлы глина скульптурасы әһәзәт буларак. Россиядә урамнарда яңгырый торган рекламаларны тыячаклар, биналардан яңгырый торган. Моннан соң сәүдә үзәкләре, базарлар, ялгыз ларьклардан тышкы реклама яңгырарга тиеш түгел. Ниһаять Баумана урамында барганда янындагы кешенең тавышын ишетә башлаячакмын һәм ниһаять Пушкина урам буйлап тынычлап менеп булачак. Һәм бернинди шаурма, углях, баши, огоньнар булмаячак. Аллага шөкер, мин бик шатмын. Менә безнең түрәләрне сүгәргә яратабыз, бит инде уксызлыклары өчен, урлаган акчаларын әдәм рәтле матур итеп тота белмәгәннәре өчен. Менә андыйлар бездә генә түгел, мисал өчен Флорида штатында шериф полиция идарәсе бюджетыннан $75,000 үзенә һәм үзенең элеккеге хезмәттәше лейтенантка һәм әлеге лейтенантның этенә бакырдан һәйкәлләр куюга тоткан $75,000. Ә иң кызыгы ул әлеге акчаларны әлеге вазифасыннан китер алдыннан тоткан. Я Ходаем, миңа да менә шундый үз-үземне ярату һәм үзем турында югары фикер насыйп итсең өчен амин, рәхмәт. Һәйкәлләр темасын дәвам итеп, Омскта вандаллар Исаак Ньютонга куелган композицияны җимергәннәр. Әлеге композициядә манекен була, Исаак Ньютон итеп киендерелгән һәм кызыл канәферләрдән җыелган зур алма. Манекенны шишендергәннәр, кулларын куерганнар һәм алмадан канәферләрне йолкып алганнар. Әлбәттә инде әллә нинди заморский ниләрне китереп куйганнар Исаак Ньютоннарны. Ул Омскта яшәмәгән, тумаган, бөтенләй бер нәрсә белән дә шөгыльләнмәгән. Омскта тапканнар куяр кеше, бәлки ул гомумән иностранный агенттыр әле, монда куеп яталарын дидер белмәгән кешеләр. Стимул исемле ЛГБТ төркем төрле дизайн студияларга үзләренә логотип ясауны сорап хатлар җибәргән. Аларга җавап биргәннәр һәм менә шул җавап хатларының берсе аеруча игътибарга лаек. Анда Media Aid Design студиясе директоры әлеге стимул ЛГБТ төркеменә бернинди логотип ясамаячакбыз дип белдерә. Чөнки алар аның фикере белән, аларның эшчәнлеге белән килешмиләр, аны кабул итмиләр һәм якын арада киләчәктә аларның бу эшчәнлеге барыбер туктатылыр дигән өметтә калалар. Бер яктан миңа мондый ихласлык күпмедер ошый да, ачыктан ачык. Безгә сез ышанмыйсыз, шуңа күрә без сезгә бернинди логотип та ясамыйбыз дип әйтү. Тик икенче яктан ул ЛГБТ төркем үзләренә бик җиңел, бернинди кыенлыкларсыз башка студия таба алачаклар. Менә бу студияның инде киләчәктә клиентлар табу белән проблемалар булырга мөмкин дип.
Путин мәктәпләрдә көн сайын Россия флагын күтәрү идеясын хуплаган. Бу инициативаны моңарчы Артек тәрбиячеләренең берсе тәкъдим иткән булган. Янәсе балаларга лагерьларда флаг күтәрү ошый, әлеге традицияны алар яраталар. Мен нәрсәгәдер бу миңа бөтенләй ошамый. Әлбәттә, флаг күтәрү ул лагерьларның шундый бер үзенчәлеге, фишкасы дип әйтергә була, калсын шунда лагерьларда гына нәрсәгә аны мәктәпләргә өстерергә. Һәм әлбәттә инде моның өчен бердәм гомум Россия стандартын кертү, федераль бюджеттан акча бүлеп бирү мәсьәләсен уйларга кирәк булачак дип белдергәннәр бу инициативаны яклаучылар. Бу миңа ошамый, бөтенләй ошамый. Оборона министры Сергей Шойгуның агачтан төрле эшләнмәләр ясау белән кызыксынуын сез инде белә торгансыздыр. Һәм аның Казандагы Хәзинә милли сәнгать галереясында күргәзмәсе уза. Бу күргәзмәдә аның экспонатлары урнаштырылган һәм бу күргәзмә белән генә тәмамланмаячак, чөнки әлеге экспонатларның бер өлешен соңрак Мәскәүдә аукционда сатачаклар һәм акчасын авыру балаларны дәвалауга тотачаклар. Әгәр дә бу акчалар чынлап та шундый изге эшкә тотыла икән, афәриннән башка бер сүз дә юк. Бу чыгарылыш гомумән ничектер күпчелек сәнгатькә бәйле булып чыга. Ахрысы сәнгать, бүгенге көн сәнгате, заманча сәнгать дип әйтәләр икенче төрле. Соңгы берничә атнада Мәскәүдә Болотное мәйданында урнаштырылган Швейцария рәссамы Урс Фишерның 4 номерлы глина, татарча әйтеп әйтсәк, балчык скульптурасы күпләргә тыңгылык бирми. Менә сез аны күрә аласыз монда. Сәнгать белгечләре фикеренчә, әлеге скульптура иҗат кешесенең, рәссамның иҗади фикерләү процессы турында, ягъни менә ул кулына балчыкны ала, аны әвәли, боза һәм шул вакытта рәссамның аңында ниндидер фикер, идея туа башлый. Ди сәнгать белгечләре, ә халык ни өчен ранда говно күрә? Һәм бу нигезсез түгелдер дип тә уйлыйм, чөнки әлеге рәссамның башка эшләрен карасам, аның шушы тема тирәсендә йөрергә яратканлыгын чамаларга була, шоу һәм провокация белән шөгыльләнергә яратканлыгын чамаларга була. Әлбәттә, инде мондый сәнгать әсәре берничек тә тыныч кына үтеп китә алмый иде, куелды да шунда тора, алай булмый бездә. Һәм ике каршылыклы фикер барлыкка килде. Беренчеләре, алар арасында Максим Галкин бар. Ул бу сәнгать әсәрен талантсыз итеп эшләнгән дип атаса. Икенче берәүләр алар арасында Ксения Собчак моны классная, крутая штука дип атый һәм моны аңламаган кешеләрне лохи ди һәм сез анда говно күрәсез икән, димәк сезнең ишегездә говно бик күп дип әйтә. Гафу итегез, татарча әйтеп әйтмәгәнгә, тик татарчасы бөтенләй бик кискен һәм ямьсез яңгырый, шуңа күрә русчасын әйтәм. Мин бу очракта Максим Галкин белән килешермендер, чөнки әлбәттә сәнгать әсәре, сәнгать бүгенге көн сәнгате инде күптән эстетик зәвык үстерү, тәрбия бирү булудан туктады, матурлык элементы гына булудан туктады. Ул кешедә ниндидер яңача фикерләүне тәрбияләү, ниндидер киңлек, яңа киңлекләр ачу һәм башкаларга этәрә торган әйбер. Шул исәптән бүгенге көн сәнгате турында сөйлим инде. Мин буларның барысын да аңлыйм. Тик шулай да, Ксения Собчак белән дә килешеп буладыр инде, говно бар инде менә. Менә үзем турында әйтәм инде. Ансыз булмый, бардыр инде ул миндә. Килешәм. Лох дип әйтә инде ул андый кешеләрне, ансы белән дә килешәм инде. Тик әгәр дә син халыкта сәнгать әсәре, бүгенге көн сәнгатен аңлауны тәрбияләргә телисең икән, син лох дигәннән генә ул аны аңлый башламаячак. Ул ярату аша, йомшаклык аша әкренләп барырга тиеш. Алайса китереп куйдылар. Халык бер нәрсә аңламый, бу нинди говно ди. Шыга Ксения Собчак, сез лохи, сез вообще бер нәрсә дә аңламыйсыз, сезнең ишегездә говно күп, шуңа күрә сез монда говно күрәсез дип әйтә. Алай булмый. Халыкның буазын кайырып ачып, анда бу сәнгать әсәрен тыгып куйгандан гына ул аны аңлый башламаячак, анда насмотренность тәрбияләнмәячәк. Шул, бу хәбәргә әзерләнгәндә әллә никадәр әйберләр сөйләргә уйлаган идем, тик ничектер менә шулай килеп чыкты. Һәм буларның барысын да тәмамлап, бу февраль, нәрсәгәдер мин февраль дип әйтәс килә, август азага төрле фестивальләргә, чараларга бик бай. Һәм 29-30 августта Кобан буенда Печән базары фестивале булса, 30 августта Кремль территориясында Таткульт фест булачак. Әгәр дә сез Казанда икәнсез, рәхим итеп килегез, катнашыгыз, музыка тыңлагыз, барысы да бар. Һәр кеше үзенә кызыклы әйбер табар дип уйлыйм. Һәм
Отна жыры. Отна жыры шундай очраклы гына килеп чыкты. Мин шушы көннәрдә еш жырлап килә бирим әлеге җырны һәм бу атнада безнең Илгиз Мөхәтдинов башкаруындагы Илмира Җәлилова сүзләренә язылган Яшә Сула ярат җыры, атна җыры булачак. Сез үзегез нәрсәләр тыңладыгыз? Бу хәбәрләргә карата нинди фикерләрегез бар? Языгыз, әлеге видеоны дусларыгызга җибәрегез, лайк куегыз. Шуның белән шул, сезнең белән Низамиддин сау Dostlar selam. Eydekitek proyektinin şiratları çıkarılışı. Hem ben sizden aldanı kisletip koyam. Bu çıkarılışta benim şuşlayı söyleyip durgan başlarım bir kübrek buluşa. Elime tapşırı bir kızıklı bulur başlagan. Çünkü ben hazırki vakitte oturan aeroportta eydekitek proyekti düşürülü telefonga. Şu an kuraya. Bizim samolyot katlasatqı başlana, hem de senin kim bilen bir samolyotda uçacak olduğunu hazır size gösterdim. Bu sizin müsaade kalan kavşaları şartlar. Sizin bilen eydekitek proyekti, hem biz bugün Sankt-Peterburg şəhərində. Birgə kilinin tüp maksatı ol indi Peterburgda yaşayışı Tatar yaşları, Tatar dünyası bile tanışı. Hem min şunday şək vaqt qayləkdim, hazırki vaqtda Peterburgda məş kilib Gabdullah Toqayını iskə alırğa, anın tuğay günü olayından zor beylemlər uzdırğa jiyinalar. Mümkünlük bulsa biz əligi beylemləsə də elə geçək biz. Şuna görə eydəgiz keyitdik. Dostlar, biz Peterburg'a kilirge deldirmedik. Men indi birinchi nuqtaga yo'l tutam. O bo'lajaq Miraz. Ham shundan boram bir uzoq izladim. Ham topdim. Бик кызыкай, biz bizni xotinim Peterburgga ko'chasi kelgan edi qachondir. Shu tiga hali Qozonda o'qiganda birinchi, ikkinchi kurslar bo'lganda. Nega men bilmayman, nega bunday tilak bo'lgandir. Men bunda bo'lganimda yo'q edi umuman bir qachonda. Ham shunday mana ideya kelib chiqdi endi boshimda. Endi 4-kursni bitirganda men bunda ko'chirman deb o'ylamagan edim. Shunday kelib chiqdi endi keldim. İmtihanlarımı verdim de, hali bunda studentический отрядlar bilen poyzdda ishlaganım, как раз Peterburgda ayet. Hem şulay tege yollarda imtihanga barıp keldim de, bunda Peterburg'ning davlat universitetine ayet. Hem indi ayet oldular, Allah'a şükür hem indi ko'sham dedim. Şulay turib
әле хәзер үзем дә шулай шикләнәм. Ничек шулай килеп чыккан? Берсе дә юк дип монда. Кире кайтып китү теләгең юкмы? Хәзерге моментта юк. Менә беренче елны бик нык авыр булган иде шул дөресен әйткәндә, чөнки тегендә инде бүтән дуслар, анда теге ничек дим, бүтән танышлар, әти-әниләр дә шунда якында гына иде инде. Синең монда бер дустың да юк инде. Монда гомумән берсе дә юк иде. Шулай дисәм дә була. Берсе дә юк иде. Шулай итеп, монда ничек дим, дуслар белән обзавелась. Ну, эшкә дә урнаштым, университетта да бергә укыган дуслар инде. Шулай әзрәк яшәп. Белүемчә, син мирас яшьләр үзәгенә йөрисең, ничек алда син килеп эләктең һәм иң башыннан менә шулай беренче елны нәрсә эшләргә белмәгәннән диюмез инде. Ну, чынлап татар мөхитенә. Рәхмәт, Павел, сиңа. Дуслар, минем бүген бик шундый кызыклы көн. Күрдегез инде, без бүген Алина белән күрештек. Хәзер мин китәм бәйрәмгә, Габдулла Тукайның туган көненә, аны искә алуга багышланган кичә бүген уза, аны оештыра Татарстанның Петербургтагы вәкиллеге. Хәзер шунда юл тотабыз сезнең белән. Киттек. Дуслар, мин килеп җиттем. Барып хәзер сорыйм. Это весело. Гел, шуңа Ил урманы, көн тыншау тора һәм шулай ук үзебездән Раз, 1, 2, 3. İşleme. İşleme mi? Aha, süper. Bir maddenin tarikat инде йогынты ясый алганын кем белә? Мин беләм. Үз-үзеңне ничек якларга икәнлекне кем белә? Мин беләм. Ничек дөрес карарлар кабул итәсең кем белә? Мин беләм. Бар дөньяны бер кагаз битенә ничек сыйдырасың кем белә? Мин беләм. Иң гади эшне ничек сәнгатькә әйләндерәсең кем белә? Мин беләм. Без белгән һәр нәрсәне кем белә? Син беләсең. Безнең белән кызыклы шәхесләрне өйрән, яңа һөнәрләр турында укы, рухи һәм интеллектуаль үсеш ал. Ялкын, мөмкинлекләр территориясе. Хәерле көн, дуслар, барчагызга. Без сезнең янга Ялкын журналыннан килдек. Ялкын журналы инде ул, беләсезме, кемнәр белә Ялкын журналын? О, супер. Ялкын журналы инде ул Татарстанда яшүсмерләр өчен бердән-бер татар телендә чыга торган журнал. Һәм гомумән белүемчә, biz ул инде безнең журнал 1924 елдан бирле чыга. Муса Җәлилнең тәкъдиме белән башланып киткән журнал инде ул. Һәм менә бүгенге көнгә кадәр без инде аны саклыйбыз. Siz инде белеп торасыз, бүгенге көндә барыбер журнал укучылар саны кими, тиражлар төшә. Әмма шулай булуга да карамастан, инде журнал безнең ул йөзек кашыбыз. Әмма без бүген сезнең белән журнал турында сөйләшмибез. Шуңа күрә без бүген сезнең белән сөйләшәбез интернет проектлар турында. Һәм белүемчә, монда безнең төрле татар оешмалары җитәкчеләре җыелган, әйме? Шуңа күрә инде мин теге бик озаклап сөйли алам, әмма безнең бары тик 45 минут кына вакыт. Шуңа күрә файдалы мәгълүмат сезгә бирергә тырышырмын. Бәлки безнең тәҗрибә сезгә кызыклы булыр һәм сез үзегез өчен дә ниндидер идеялар, ниндидер фикерләр белән бүгенге очрашудан кайтып китерсез дип уйлыйм инде. Шуңа күрә һәм мин безнең бар
Biz inде bugungi kunda bek zo'r ig'tibor beramiz naq mana internet proyektlarga. Chunki endi bizning tub auditoriya yoshlar, evet, ular endi internetda o'tiradi. Bu endi bir kimga da sir tugul bugungi kunda. Ol endi Instagram, YouTube ham TikTok. Biz bugungi kunda shu 3 sotsial shetlarni populyarlashtiramiz. Аны bizning tub maqsad naq mana internet shetlarida, shu sotsial shetlarda татар tilinde yoshlar uchun sifatli kontent yetiştiriu, ol endi topshiruvlar, intervyular, shoular, ham endi TikTokda shulay uq mana biz o'zgan yil TikTokka kirdik. Ham bugun men qisqachagina barcha turida da sizga söylab ketirga tirishirman. Aningcha mana siz endi qarab oldingiz bizning yolqin turida rolikni, ham bizning turmushga oshirilar Tatmedia Junior degan proyekt. Ol endi naq mana shu TikTok, Instagram ham YouTube'da Tatarcha sifatli kontent bilan boyitu maqsadından uyushtirilgan proyekt bizning Tatmedia tarafından. Ham biz turmushga oshiramiz. YouTube'da bugungi kunda 32 proyekt bo'yinda 32 topshiruv degan so'z. Narsa aytasi kela. Ham endi bunda bor turli yoshdagi bolalar ham o'smirlar, yoshlar uchun topshiruvlar. Hozir men uzoqlab so'ylab turmayman, video qo'yamiz, shularni qarab olamiz va men olg'a toba davom etaman. Tatmedia Junior Tatarcha video kontent taqdim etadi. Ijod bilan qiziquvchilarga Tufan ham Yangi To'lqin kanallari, So'rov ham Idil kanallarida yulduzlar turmushi, ko'ngil oshu, xalqlar diliga ko'ngilli alifbo, sotsial eksperimentlar, intellektual belgi, Tatariston bo'yicha sayohat. Bular barisi da yosh Tatmediada. Tatmedia Junior, sening bilan, sening uchun. Ham endi hozir bo'lajak uzun rolik men tega eng qiziqlarına to'xtalib söylab ketirman, chunki ular butun usulni söylab boshlasam. To'xtatib turamiz, ya'ni Tohir. Mana bizning Yolqin YouTube kanalida turmushga oshirilar qozonish degan proyekt. Bu shulay ne uchun men bu turda aytam, u sizga da qiziqli bo'lirga mumkin. Agarda bugungi kunda narsa muhim. Bugungi kunda biz internet zamanında yaşayız, ham shulay tez o'zgaradi, turmush shulay tez o'zgaradi, ham siz endi shulay Tatar uyushmalari yetakchilari, ham shu uyushmani populyarlashtirishga tirishuvchilar bo'larak endi sizning uchun shulay muhimdir. O'z oldingizga shunday maqsadlar qo'yasizdir, naq mana internetda o'zingizni tanıtu. Bugungi kunda kimgina bo'lmasin, uyushmami ol endi ayrim kishimi, bizning butunimiz bugungi kunda populyarlashishga tegish. Bizga tega nechikgina qo'shiqlarda yo'q, mana bloger bo'lmayman, anda blogerlik kerak tugul degan zamonda deb aytsak-da, ammo bugungi kunda biz o'zimiz populyarlashtirmasak internet shetlarida biz bir kimga da kerak tugul. Chunki masalan men endi har vaqt aytam, hatto mana bolalar, biz yosh o'smirlar oldinda chiqish yasaganda da, sen bo'lirga mumkin shunday shep bilgish. Mana sen endi mana ideal, sen mana bek ko'plardan anda o'zingning bilimlaring bo'yicha bek yuqori turasın, ayma. Ama sen o'zingni Instagram osha, shuluq YouTube'lar, TikTok'lar osha, sen o'zingning bilimlaringni ko'rsatmaysan ekan, sen o'zingni o'zing populyarlashtirmaysan ekan. Endi tega so'z bilan tega aytganda, gruba aytganda deb aytaman deyman, o'zingni sota bilmaysan ekan bugungi kunda, ayma. Sen bir kimga da kerak tugul. Shunga ko'ra bu endi tega nitib aytib tugul, endi mana siz Instagramda развиваться etmasangiz siz bir kimga da kerak tugul degan so'z tugul, ayma. Durust anladingiz. Ammo bu muhim. Bu muhim. Ham bizning endi sen bo'lirga mumkin, masalan, biz endi ko'ramiz, endi shuluq turli blogerlar bor. Ular endi o'zlaridan tega aqllilik bilan ayrilib turmasalar da deb turgan deyman, ular ekspert bo'larak da chiqish yasalar, ayma. Alla endi kurslar uyushtirib jiberalar shulay bit. Shunga ko'ra bu shulay ko'rsatgan, endi sen darajada o'zingning populyarligini o'stirasan. Bu личный bренд degani deyman, mana uyushma brendini populyarlashtiruv bu bit muhim aybar. Siz endi mana yaxshi onlarga tegish. Ham shunga ko'ra biz bu ülkede shulay komillashamiz. Bizning tub maqsad endi ul Yolqin brendini populyarlashtiruv, Yolqinni
теге печатный формада гына калдырмыйча, аны инде интернет шилтәрендә дә күтәрү һәм үзебезнең шушы проектлар ярдәмендә ялкын Инстаграмма, шулай ук менә Ютубта без иң зур игътибарны бүгенге көндә Ютубка нәкъ менә бирәбез, үзебезнең тапшыруларга, шоуларга һәм инде безгә бик сөенечле менә безнең шул ук менә без монда карап киттек инде име башына мәсәлән шул ук гүзәл мәсәлән безнең яшь шагыйребез шулай ук бездә менә гади корреспондент булып эшли торган кызларыбыз, алар бүгенге көндә йолдызлар, аларны безнең беләләр һәм бу безнең өчен менә мин инде бик сөенәм, менә Ялкын журналыннан дип килгәч алар, мин сезнең гүзәлне беләм. Бу бит гүзәл, мин аның бүтән лимон дигән тапшыруын карыйм, мәсәлән, шулай дип әйтәләр. Шулай ук Зилә безнең бар, ул шулай ук корреспондент, гади корреспондент, менә аның эше күренмәскә тиеш, күренмәс иде мәсәлән, әмма бүгенге көндә аларны без шул теге популярлаштырып, YouTube аша, менә алар ведущийлар бүгенге көндә, алып баручылар, алар үзләрен үстерәләр, шәхес буларак та, үзләрен чын профессионаллар буларак та үстерәләр, һәм шулай бу инде безгә иң зур сөенеч шушы. Алар әйтәләр, Ялкын, без сезнең проектларны беләбез, Ялкын, без сезне карыйбыз дип мәсәлән, Булар бөтен үсегә совокупностьта җыела инде, алар бөтен үсенә, шуңа күрә без теге бер генә юнәлештә камилләшмичә, менә төрле яклап камилләшергә тырышабыз, ул инде теге стратегия шундый булырга тиеш. Шуңа күрә менә ни өчен бу форматка тукталдым, ул сезгә кызык булырга мөмкин. Мәсәлән, бездә бар Казаныш дигән тапшыру, ул инде безнең монда танылган шәхесләрдән интервьюлар. Бу инде теге миллионлаган Инстаграмда подписчиклары булган кеше дә булмаска мөмкин. Мәсәлән, ул үзенең 20-25 яшендә ниндидер уңышка ирешкән. Ул мәсәлән кайдадыр профессионал дәрәҗәсенә күтәрелгән, анда миллионлаган акчалар эшли. Без инде күрсәтәсебез килә, бу аның белән интервью эшләп, менә безнең бит инде төп аудитория шулай ук яшәр, сез дә шулай булдыра аласыз дигән. Шуңа күрә безнең теге максат ниндидер популяр кешеләр белән генә интервьюлар эшләмичә, шулай ук менә үзенең өлкәсендә танылган кешеләрне дә күрсәтү. Раил мәсьәләсендә Раил Арсланов менә татарча сөйләшә торган егетебез аның белән менә монда ул чыкты интервью. Ул инде әлбәттә инде ул блогер, аны бәлки беләсездер дә инде YouTube'та миллионнан артык подписчигы булган. Ул шулай үзенең тәҗрибәсе белән уртаклаша. Ул үзенең блогын мәсәлән рус телендә алып барса да, аны карагач менә безгә бик күп әйттеләр. Бәтеш ул татарча сөйләшә, ул татарча алып бара блогын. Һәм игътибар иткән булсагыз, караган булсагыз инде ул гитарада уйный, әмма безнең белән интервьюдан соң шулай татар теленә анда мәхәббәт уянды, һәм ул хәтта аның бик күп роликларында ул баян белән чыгыш ясый, баян белән урамнарда йөри, шулай теге музыканы таныта дип әйтәсе килә инде. Менә әгәр сезнең үзегезнең җибелекләрегездә ниндидер шундый шәхесләр бар икән, ниндидер шундый кешеләр бар икән, бу инде сезгә шулай ук искиткеч мөмкинлек шундый шәхесләрне ачу, аларны күрсәтү, алар белән аларның үрнәгендә шулай ук үзегезнең татар яшьләрен тәрбияләү, татар теленә мәхәббәт уяту. Хәтта менә аның үзенең комментарийларында укыганда да ул үзгә язды, миңа шулай күп яздылар. Бәтеш, миндә бит татар, мин мәсәлән мин Саратовта яши торган татар, мин сине карый идем, әмма мин татарча белмим, синең белән интервью эшләгәч, минем анда татарча сөйләшәсе килә башлады диде. Ул аның кумиры, әмма аның татарча сөйләшкәнен беркем белми. Чөнки ул русча үзенең блогын алып бара мәсәлән, хәтта ниндидер шундый, менә без кемдәдер татар теленә мәхәббәт уята алабыз икән шулай, бу инде безнең өчен уже теге бик зур казаныш дип әйтәсе килә инде, әйдәгез алга таба. Менә безнең чыкты сорау дигән канал, ул безнең аерым канал. Сорау каналында без инде эшлибез интервьюлар. Анда инде шул аның максаты да нәкъ менә бу юлы инде танылган татар эстрадасы йолдызлары белән интервьюлар эшләү, төрле монтажга корылган ниндидер кызыклы видеолар эшләү. Аның максаты шул. Бу батл бездә бар шулай бу не бу дип аталган канал. Анда инде күбрәк интеллектуаль
шоулар, менә безнең буын бар, анда без 2 буын вәкилен чакырабыз. Мәсәлән, бер яшь кеше, бер картырак, анда инде өлкән буын вәкиле дип әйтелә бит. Һәм аларга бирелә шундый катлаулы сораулар. Һәм алар аңа җавап бирергә тиеш. Кемдер логически уйлап җавап бирә, кемдер инде кызыклы итеп җавап бирергә мөмкин, кемдер дөрес җавапны белергә мөмкин. Һәрберсенә инде алып баручы безнең баллар бирә. Бу шулай ук безнең популяр тапшыру дип әйтәсем килә. Һәм анда менә катнашырга теләүчеләр күбәеп китте. Һәм инде ул безнең өчен шулай ук сөенеч. Чөнки безгә әйтәләр, "О, менә сездә бит шундый шоу бар, мин дә шунда киләс килә, мин дә килим әле" дип мәсәлән бит. Шуңа күрә алга таба китәбез. Менә бuna салыйм әле, менә күңелле әлифба. Безнең шулай ук шушы Татмедиа Junior эчендә бар балалар өчен, татар балалары өчен проектлар. Ул инде күңелле әлифба дип атала. Кемнең энеләре, сеңелләре бар, сезнең бөтенегезнең дә инде күргән бар яллар YouTube'та татарча ниндидер роликлар карыйлар. Русча роликлар карыйлар рус телендә, ниндидер блогерларны балаларына без шуны эшлибез татар телендә. Менә монда әти белән кыз, алар ниндидер әлифба өйрәнәләр. А хәрефе, хәрефе. Шулай ук бар салава, бу презентацияга кирмәгән салаватики дигән безнең шулай ук проект бар. Ул проектта инде татар аны без интернеттан карап күрсәтә алабыз. YouTube'та кирип карасаң, салаватик дип җыйсаң, ул анда чыгачак. Бар бит шундай кем кукутикины кем белә? Карыйлар балалар, кукутики карыйлар. Без нәкъ шуны эшлибез. Бар монда безнең аны белүчеләр. Татар Татар, biz şunu indi işleyimiz tatarşa, tatar jırları oşa, tatar jırları bilen. Hamlemda biz jisa salavatik gidip, salava deyip jida sinanlı mı? Salavatik diyenin tipi emine koy şunun birsin. Birincisi koysan da bula. Yani bizim salavat köprü jurnalı turmuş koşuran. Şuma qaznasının kubig'iz bilayında bütünügizde biledir, Hem indi bunda bizning maqsad naq menə bizning tatar balalarımızda tatar tiline məhəbbət tərbiyələw. Bizga kildə ideya ne üçün bizning tatar balalar, məsələn, tatarcha yaşa turgan balalarga şunday kontent yo'q. Ruscha bor bit menə. Ol şunday populyarında milyonlagan qarorlar prosmotrlar. Bizdə naq şunu işləyib bizdə olğa tabatdagi prezentatsiya bo'yicha. Uramda kanal turunda da aytdım, elimdə soraştırı deyip buradayız. Bizning Uramda degan kanal var. Biz anda Uramda yürüp türlü sosyal eksperimentlar hem soraştırılar uyuşturabız tatar tilinde. Qozan Uramlarında tatar tilini bilerlermi? Tatar tilinde müracaat etsen sana cevap bileceklermi? Mesela ben odaştım tatar tilinde deyip tatarşa cümle bile etsen kimler yardım ederlermi? Yok mu? Anlayırlarmı? Şuna bağışlanan bizning şulay yok tapşırı. Bu tapşırı şulay uq sizga qiziq bo'lirga mumkin masalan olg'a topa bizim Eyda Gittik proyekti sizin yanında kimdir buldu qarıy başladı Peterburg turunda Eyda Gittik bizning Eyda Gittik proyektinin tut maqsadi biz türlü respublikanın rayonları bo'ylab hozirda mana ishlay boshladik endi turli өлкәләргә Tatarsı başqa respublikalarga chiqib biz ko'rsatamiz tatar yoshlar turmushini nechik yashaylar ular masalan bizning Qozonda gina tugul bit endi yoshlar turli rayonlarda da bor ularning o'zlarining qiziqli o'rinlari bor qoidalar yol etadilar qoida yuriylar endi krujoklarga yuriylar masalan Neydi proyektlar o'zlari ishlaylar. Bu shularni ko'rsatuv maqsadidan uyushtirilgan proyekt. Ham narsa aytasi kela bu shular sizga qiziq bo'lirgan mumkin. Masalan, biz rayonlarga, mana biz har bir rayonda topamiz yosh o'smirlar. Ular endi bizga o'zlari сөйлиләр o'zlarining rayonlari turunda, o'zlarining o'rinlari turunda. Mana biz Peterburgdan qarый boshladik. Belki siz ig'tiborda aytmaysizlar endi. Men shundoq ig'tibor etam. Onun bizning boshqa videolarga qarый, onun sifati tubanroq. Masalan, biz chunki yo'l vlog tipida tushirib
төшерелгән. Ул минем үзем өчен дә беренче шундый нәрсә дип әйтергә тәҗрибә булды. Чөнки безнең видеограф, тагын да 2 видеограф без шулай төшерәбез инде, әйме? Анда Петербургка бару мөмкинлеге чыкты да, без әйтәбез, әйдә баргач татар анда яшәүче татарлар белән, анда яшәүче татарлар тормышы турында ник влог төшереп кайтмаска, шул әйдә киттек булачак. Бит шулай бит. Шуңа күрә инде без менә аны барып төшердек. Мин төшердем инде, аны безнең монтажер аны монтажлады. Һәм ул әйтергә кирәк таралды. Менә шулай ук теге төрле районнардан да, мин сезнең Петербургта, минем Петербургта анда апам яши, минем Петербургта әйтергә кирәк әле шунда барсын, монда барсын дигән ниме ишетелә шундый сүзләр. Менә ул шулай ук безгә яхшырагына без күрсәтергә тырышабыз. Менә башка өлкәләрдә ничек яшиләр. Менә сез үзегезнең оешмалар аша шулай күрсәтә аласыз. Мәсәлән, сездә татарлар ничек яши? Мәсәлән, репортажлар төшерергә мөмкин. Анда не обязательно менә шундый теге зур ниндидер влог тибында тапшыру эшләргә. Менә сездә уза чара. Узда да ниндидер чара булсын, ул мәсәлән Габдулла Тукайның туган көне менә мин дә эләктем Габдулла Тукайның туган көненә. Габдулла Тукайның туган көне төшерәс репортаж. Табырга кирәк iPhone. Бүгенге көндә iPhone-га да бик яхшы, әгәр ул мәсәлән 11-12 iPhone-га, хәтта 10 iPhone-га да нормальный бик сыйфатлы видеолар төшереп була. Мәсәлән, ул минем төшерелгән полностью iPhone телефонына 11-нче. Һәм кирәк була петличка. Битте. Бүтән әйбер кирәк түгел. Петличка инде ул шулай кыйммәт әйбер түгел. Гадине алсагыз, тавыш яхшы ишетелсен өчен инде тавыш иң мөһиме, һәрбер видеода ул тавыш яхшы чыкса, һәм ул ниндидер теге һәм картинкалар булса матур, булды. Һәм әлбәттә эштәлек инде. Әйбәт, һәм без сөйлибез шунда ничек уза ул сезнең чара? Менә сезгә килгәндер бәлки Татарстаннан ниндидер берәр вәкил, берәр җырчы. Менә аннан сөйләп аласыз. Менә мәсәлән, мин дә шулай ук сорадым аны. Ничек сезгә Петербургта ничек тапкыр анда, әйбит. Ул шулай кызыклы булачак. Шул ук урынның ниндидер мәсәлән татары. Менә без монда сөйләштек. Габдулла Тукай һәйкәлен ясаган архитектор, скульптор дип аталаймы? Скульптор белән мәсәлән, менә шундый шәхесләрне күрсәтсәгез, һәм сез шул репортажны үзегезнең YouTube каналгамы, бүгенге көндә бит инде без аны Instagramга да кертә алабыз, IGTV-га мәсәлән, әгәр ул бик озын әйбер булмаса, кертәсез икән, сезнең эшчәнлекне инде бик күп кеше күрәчәк. Бу сез үзегезне популярлаштыру һәм үзегезне күрсәтү өчен бу искиткеч мөмкинлек һәм бүгенге реалияларда интернетта камилләшү мөһим булган реалияларда ул сезгә искиткеч мөмкинлек булачак. Шуңа күрә мин сезгә бирәм инде киңәш, нәкъ менә башларга кыска репортажлардан. Без барып җитсәк, мин сезгә күрсәтермен. Менә бу шулай әкият сөйләмә, кызганыч ни өчендер ул безнең бик аз караулар җыя. Һәм инде без менә безнең яңа сезон башланачак. Шуңа күрә без үзебезнең теге проектларны карыйбыз да, кайсылары күбрәк, кайсы популяр, кайсында просмотрлар әзрәк, әйбит. Шуларга карап инде нәтиҗәләр ясыйбыз. Мин шәхсән минем өчен ул гомумән кызыклы подкаст форматында әкият сөйләмәдә без алабыз татар халык әкиятләрен һәм башка халыкларныкын да ала башладык хәзер. Аны мәсәлән балаларга укырга ярыймы, юкмы? Мәсәлән, шул ук уй кызны алсаң, ниндидер әкиятләр, Зөһрә кызны алсаң, анда кешеләр суицидлар да табалар, что ул анда аның айга каравы, ул инде үз-үзен үтергән, ул инде анда үтергән тибында, Шуңа күрә буларны гомумән балаларга укырга ярыймы, укырга ярамыймы? Һәм шул турыда подкаст, анда инде без чакырабыз төрле фикерле кешеләрне, мәсәлән, әйтә, юк, бу әйбәт әкият, ул бит татар халык әкият, берәү әйтә, юк, моны балаларга укымагыз. Ни өчендер мин белмим, әмма ул популяр дип әйтә алмыйм кызганычка каршы. Әмма шулай ук менә подкаст форматыннан сез шулай ук төрле подкастлар оештыра аласыз, күтәрә аласыз үзегезнең ниндидер проблемаларны, мәсәлән, инде, һәм ул мөһим дә. Мәсәлән, сезне ишетәчәкләр, сезне күрәчәкләр, әгәр сез ниндидер проблема турында фикер алышсагыз, төрле якларны күрсәтсәгез, бер якның фикере, икенче якның фикере, күрсәтәсез икән, кара, булар бу мөһим проблема икән, аны чыгарырга кирәк. Күрсен күбрәк кеше, күрсен җәмәгатьчелек дип әйтәбез инде, Шуңа күрә шулай ук менә подкаст форматы, шулай ук миңа калса бүгенге көндә кирәкле формат. Thank you.
Туфан турына аерым тукталам. Туфан каналы. Без монда тулысынча шигърияткә багышланган канал. Без инде гомумән без бу каналны ачып җибәргәндә безнең максат иде төрле яшь шагыйрьләрнең иҗатларын таныту максатыннан шигъри клиплар төшерү. Клип ул mesela шигырь укый, mesela автор укый икән, һәм шул вакытта матур ниндидер бәлки ниндидер история кертеп җибәрергә, я булмаса инде анда инде матур кадрлар кертеп җибәрергә, әйме, һәм инде анда безнең килә бу канал бүгенге көндә ничек эшли, анда безнең килә үзенең иҗаты белән таныштырасы килгән шәхесләр һәм үзләренең шигырьләрен укыйлар. Шулай ук без чакырабыз. Анда mesela шул театр артистлары булырга мөмкин, ниндидер башка шәхесләр булырга мөмкин, әйме. Шулай ук алар ниндидер бәйрәмгә багышланган булырга мөмкин шигырьләр, әйме. Һәм без инде шушы төп максат шигъриятне популярлаштыру яшьләр, яшүсмерләр арасында шигырьгә мәхәббәтне югалтмау. Менә безнең проект, мин сезгә әйткән, мин без Татарстан дип атала. Нәкъ менә монда репортажлар. Менә монда мин сезгә шул сөйләгән репортажлар. Менә безнең Татарстанда нинди кызыклы чаралар уза, мәсәлән, иртәгә булачак печән базары, аннары булачак Таткульт фест, һәм безнең инде без менә бөтенесенә безнең съемочный группа чыга. Мәсәлән, печән базарыннан да без төшерәбез, Сораштыруда төшерергә менә планлаштырып куйдык. Һәм әлбәттә репортажлар, алар инде нәкъ менә шушы чараны күрсәтү өчен үзегезнең эшчәнлек, сез бит инде эшчәнлекләр алып барасыз, үзегез эшчәнлекне мактану өчен менә дигән мөмкинлек. Һәм бу сүздән куркырга кирәкми, бүгенге көндә безнең барыбызда мактана белергә тиеш үзенең эшчәнлеге белән. Анда бу чөнки бездә бар бит инде татарда, без бит инде бик иплеләр, без бит инде бик әхлаклылар, без бит инде теге кычкырынып йөрергә яратмыйбыз, без бит инде эшлибез дә, аны шундук онытабыз, аны ярар менә моны эшләдек, алга таба эшлибез дип әйме. Дөресен әйтим, реклама безнең үзебезгә дә җитми, ул як безнең үзебезнең дә аксый. Әйме күпмедер дәрәҗәдә. Әмма без моңа өйрәнергә тиеш сезнең белән. Без үзебезне мактый белергә тиеш. Менә мин нәрсә эшләдем, менә карагыз, бөтен дөнья карасын. Сез күрегез. Менә бу мөһим бүгенге көндә. Алга таба киттек. Менә Казан куллану инструкциясе. Бу безнең шулай Идел журналының проекты, әйме. Шулай ук мөһим проект, алар күрсәтәләр төрле биналарны. Мәсәлән, ул булырга мөмкин яңа ачылган безнең библиотека, мәсәлән, Казанның, әйме. Булырга мөмкин инде театр. Монда чакырыла бер танылган шәхес, әйбит, һәм ул күрсәтә үзенең яраткан урынын. Һәм шул үзенең яраткан урыны турында сөйли. Менә мин, мәсәлән, кичкенә чакта шушында йөргән идем, менә мин шу консерваториягә йөргән идем, менә монда безнең дәресләр узган иде дип индеме. Мәсәлән, сез яши торган урыннарда, эшли торган урыннарда шулай ук андый урыннар күп бит инде, ул ниндидер тарихы булган урыннар бар, әйме. Аларны күрсәтү шулай ук мөһим, миңа калса һәм кызыклы булырга тиеш. Шуңа күрә шулай ук сезгә калдырсагыз әйбәт була. Biz Tatfood дигән канал, без ул каналда татар ризыклары белән бәйле шоулар эшләргә планлаштырган идек. Әмма теге сез күрәсез, безнең дә объемнар бик зур, безнең амбицияләр зур булса да, бөтенесенә дә әлегә җитешеп булмады. Әмма безнең һәр яңа сезон башлана. Без менә бер тапшырып төшереп карадык, монда юкка кертмәдем. Миңа калса, мәсәлән, башка өлкәләрдә яши торган, эшли торган татар оешмаларына бу шулай ук искиткеч мөмкинлек. Мәсәлән, без хәзер урамда узып баручыларга анда мәсәлән татар ризыкларын ашатып карыйбыз. Мәсәлән, тибында ниндидер тапшыру эшләсәгез дә,
Bu indi bir kızıklı bulaşak. Andı videolar bir просмотрлар жиярга сәләтле. Сез хәтта русчалы алар бит русча сөйләшәчәк инде. Мәсәлән, анда татар яшәүче татарлар алар бары күп түгел. Русчалы татарчалы контент инде әгәр рус телендә генә булса да, ул инде бик күп просмотрлар жиярга сәләтле. Чөнки һәм просмотрлар турында бераз соңрак сөйләрмен. Пока эчтәлек турында сөйләп Bizden 15 minut vaqt qolgan. Şoňa күрә әйдәгез буларны битерәбез хәзер, име? Просмотрлар турында күчәп һәм TikTok турында мин сезгә шулай әйтәсем килә. Просмотрлар. Менә игътибар итсәгез, без инде башлаганда без әйтәбез, менә анда бик күп просмотрлар җыялар ди, без инде менә монда карагыз. Менә 41 мең просмотр. Бу татар телле контент өчен искиткеч зур күрсәткеч. Безнең бүгенге көндә иң күп просмотрлар җыелган, әйтә менә моны ябыйк та, име? Ачык әле минем фотоларны каналлар дигәндә генә. Безнең иң күп просмотрлар шул 40 мең, 50 мең просмотрлар җыела икән, бу инде бысым түгел. Менә күрәсең, менә безнең Туфан каналы. Менә 157, менә монда 157 подписчик, име? Тегесендә 200 подписчик дип алыйк. Һәм сорау, менә сорау каналында безнең иң күп подписчиклар бүгенге көндә. Бу нәрсә белән аңлатыла, без моны шулай ук өйрәндек инде, ни өчен татар телендәге контент YouTube'та аз просмотрлар җыя. Без рус теле кыстырмыйбыз гомумән. Бездә тулысынча татар телле контент. Безнең иң популяр канал ул менә сорау каналы. Анда безнең татар йолдызлары белән интервьюлар. Бу без инде бу каналны ачып җибәргәндә без инде белә идек, что анда безнең просмотрлар бик күп булачак. Чөнки бүгенге көндә татар YouTube'ында иң күп просмотрларны җыя татар телле клиплар. Бетте. Ниндидер шоулар, безнең татар аудиториясе күнекмәгән андый шоулар, теге ниндидер шоулар карарга, ниндидер тапшырулар карарга, име, нәкъ менә YouTube'тан дип әйтәм инде. Шуңа күрә, менә монда интервьюлар, алар иң күп просмотрлар безгә бирәләр һәм аларның бер 20%, bir 30% килә нәкъ менә шушы танылган шәхесләрнең инстаграмнары аша, алар инстаграмнарына үзләренә свайп белә куйсалар, ул инде безгә просмотр бирә һәм YouTube безнең ничек эшли? YouTube җибәрә рекомендацияга. Аха, карагыз әле, менә монда просмотрлар күп икән, менә моны ярата икән кеше дип уйлый да, ул аны чыгара башка, мәсәлән, шул клипларга алар в основном кушылалар. Татарча клиплар безнең күп просмотрлар җыя һәм ул шуның астына ата шушы безнең шушы шоуларны, шушы сораштыргалаштыргаларны, интервьюларны һәм алар шундый күп просмотрлар безгә бирәләр. Безнең менә бу иң популяр канал, безнең анда 80 мең просмотр да бар, 50 мең просмотрлар да бар, әйме. Һәм ялкынныкны менә урамда безнең каналы, әйме. Урамда канал һәм ялкын, менә безнең ялкынның каналы, безнең 3000 подписчик бар. Ул инде безнең основной канал, шуңа күрә безнең анда иң күп подписчиклар да анда. Ул безнең шулай монетизированный бүгенге көндә, әйме. Чөнки безнең анда просмотрлар шулай ук бар инде, анда 50 меңлек просмотрларда, 60 меңлек просмотрларда. Әмма мәсәлән шул без сезнең белән лимон карадык, әйме, лимонны ачыгала. Менә 400-500 просмотр бүгенге көндә в среднем безнең проектлар җыя. Менә бу лимон проекты, әйме. Инде в основном бөтен каналларны да үзебезнең кушып санасак, сораудан кала, чөнки сорауны мин аерым карыйм инде барыбер, чөнки анда татар артистлары. Анда безнең просмотрлар 2000-3000. Biz indi bu statistikaya bir katı başta borçlulduk, biz bunu koramıyorlar. Az bu prasmotorlar dibinde mi? Ama başka tatar kontentleri bile çalıştırganda, anda mesela bar, şuluk nedir kanallarını açsan 50 prasmotorda, 100 prasmotorda, mi? Bizge hatta kelip benim özümden sorasalar, Remziye niçsiz şulay kup prasmotorlar jiyasız deyip soraganda, o mena şulay seyir yağırıydı, no kup tügül bitiydi, no men 2000, no Rus kontenti bile çalıştırganda bu bitiydi dik azdı değil mi? Ama ol şundan da tatar kontenti için yaxşı statistika бүгінгі күнде. Hem нәрсе әйтергә кирәк, безнең YouTube'da бүгінгі күнде sıfatlı tatarcha контент az. Менә ниндидер шоулар, ниндидер тапшырулар аерымы, андай тапшырулар юк, шуңа күрә YouTube әле аны теге бик аңлап җиткерми дә, чөнки татар телендә бит әле. Просмотр җыюның механизмнары безнең чисто органика дип әйтим инде, әйме. Biz аны таратабыз.
Әлбәттә, Instagram аша, TikTok аша җыярга була, просмотрлар бик яхшы әйме. Бүгенге көндә без беләбез инде TikTokка үзегезнең YouTube'ны беркетсәгез, мәсәлән, безнең шул Тат Медиа Juniorның TikTokта үзебезнең бик бар. Һәм безнең анда бүтән YouTube каналларга кирип китә торган ссылка бар. Ниндидер проектның без кыска өлешен, кызыклы өлешен куябыз TikTokка. Һәм ул TikToктан кеше тулырак карый аласыз анда YouTube'ка. Һәм кеше китә YouTube'ка. Һәм бүгенге көндә бик күп блогерлар, рус блогерлар да үзләренә просмотрларны җыялар нәкъ менә TikTok аша. Чөнки TikTokта безнең аудитория җыю күпкә җиңелрәк, бик күпкә җиңелрәк. Анда җыела аудитория һәм алар аны куалар YouTube'ка. Чөнки YouTube ул барыбер инде сыйфатлы һәм анда подписчиклар җыюда катлаулырак бит. Шуңа күрә шулай ук таргетированный реклама алырга мөмкин. Әмма рус телле контент икән, сез таргетированный реклама сатып алу акчага инде бу акча сез түлисез дә YouTube продвигать итәме мөмкин рус теллене. Әмма татар телендә таргетированный реклама бик катлаулы, кайсыдыр видеоларга бирә, кайсыларынадыр бирми. Чөнки безнең 2018 елдамы, 19 елдамы менә хәтерләмим, Google ул гомумән баш тартты, анда кирде татар теле дә, белорус теле дә, бу ниндидер менә шундай кеше телләрне, телле контентны рекламаламаска. Чөнки алар аңа бик күп теге татарча белә торган кеше утыртып куярга тиешләр, чөнки алар иштәлеген тикшерергә тиеш, YouTube'ның нинди контент алар вообще рекламалаячак. Шуңа күрә аларга проще аны таратмаска, рекламаламаска һәм аерым кешеләр утыртмаска. Шуңа күрә инде бу шулай ук инде YouTube'та безнең камилләшүне, развитиене тоткарлый. Менә бу просмотрлар бирмәү, YouTube'ның просмотрлар бирмәве бераз тоткарлый. Әмма бүгенге көндә хәтерләсәгез, кемнәр Татарстанда ул турыда инде теге общественностьта, татар җәмәгатьчелегидә чыкканнар инде, Google'га хатлар да язылды бугай ул шурда. Әмма безнең өметләр бар, чөнки менә күрәбез бит, 50 мең просмотр булай гына җыелмый бит. Димәк, барыбер YouTube уланы тарата. Әгәр син безнең инде төп максат бүгенге көндә нәкъ рекомендациягә эләгү. Сез моның өчен нишләргә тиеш? Сез карарга тиеш, мәсәлән, рус телендә контент эшлисез икән, карагыз башка үзегезнең конкурентларны YouTube'ка сез эшләргә уйладыгыз. Алар нинди контент ясый? Менә моның просмотрлары зур. Мен шуңа рекомендациягә чыга аласыз. Шуның сыманрак итеп эшләсәгез, видеоны текларга карарга кирәк, описаниеларда. Описаниега менә күрсәгез, без русча язабыз, хәтта без башта татарча гына яза идек. Хәзер русчада яза башладык. Чөнки хәтта шул сүзләрдә дә названиеларга да игътибар итеп карарга кирәк. Ничек рекомендациягә эләгергә? Карыйсыз, шаклар, безнең адымнар нинди? Беренче адым, башта сез уйлыйсыз, сез нинди контент төшерәчәксез. YouTube өчен, мәсәлән, YouTube'та сыйфатлы контент булса, булырга тиеш инде ул беренче чиратта сыйфатлы съемка. YouTube өчен бик мөһим. Һәм менә күрәсез, обложкалар. Без обложкаларга бик зур игътибар бирәбез. Һәм инде без менә шулай ук теге обучениеларга йөргәндә безгә шулай бу турда әйттеләр. Обложкаларга кликабельность бик мөһим YouTube'та. Сезнең менә шул обложканы күргәч, сезнең шул обложкага басасыгыз килергә тиеш. Нәрсә бу? Кызык, ул булырга тиеш, яркий, ул булырга тиеш, ниндидер завлекающий, ниндидер кызыклы фикерләр. Менә күрегез, Санкт-Петербургта мәсәлән шул әйдә киттек дә, безнең анда Соболев, бәлки TikTok'та күргән булгансыздыр. Күрдегезме? Мин анда каядыр без ашарга кирдек дә, анда Соболев басып тора. Мин инде тиз генә микрофонны куштым да, мәйтәм, татарча сүз әйтегез әле, берәр сүз. Менә мин аны чыгардым. Без инде әлбәттә аны обложкага куябыз, Петербургта, анда Соболев. Менә обложкалар бик мөһим. Һәм ниндидер кызыклы, завлекающий булырга тиеш инде. Аннан соң бу обложкаларга игътибар итәбез һәм язу. Мәсәлән, шулай ук язу, описаниега менә ачык әле бер видеоны һәм аның астын күрсәтергә описаниелар шулай ук бик мөһим. Сәлем бүгенге чыгарылышта вакцинация турында булган белешмәләр. Менә анда описание никадәр зуррак, шул хәтле яхшырак. Сез инде күбрәк информация бирергә тырышырга тиеш. Так, YouTube буенча шул, TikTok буенча мин ничә минут калды? Фәгыйлә Шакирова каналын күрсәтим әле сезгә. Фәгыйлә Шакирова дип җыялы. Ярый, менә әйттек, безнең бүгенге көндә YouTube'та бар искиткеч канал Фәгыйлә Шакирова каналы. Хәзер сез аны күрәчәксез. Фәгыйлә Шакирова. Без YouTube буенча Секреты дигән каналны кем белә?
Секреты каналы ул безнең Татарстанда монда тормышка ашырыла торган канал. Секреты инде ачырсаң, Лена башка инде штаб күрделәр. Без шуларга обучениегә баргач, без инде анда каналларны рассматривали. Шул каналның хуҗалары, шулның алып барышлары белән инде. Алар Фагыйлә Шакированың каналын күргәч, алар шок катты. Бу бит диләр YouTube'ның бер генә ниенә дә туры килми. Нәрсәсе әле кагыйдәләренә, YouTube'ның правилаларына туры килми торган канал, һәм анда искиткеч просмотрлар менә хәзер күрсәтәм сезгә. Менә ул безнең секреты, имә күрәсәң дә почти 1 миллион просмотр, айфул подписчик, алар инде хәзер скоро җыячак. Һәм алар инде шундый видеолар эшлиләр. Бу безнең Казан каналы, булар Казанда эшли төрле проектлар. Һәм Фагыйләгә күчәләр. Тахир, пожалуйста. Фагыйлә, менә күрәсезме, 40 мең язылучы, 40 мең язылучы һәм видео самый популярный дип менә моннан чыгар, зинһар. Юк. Видео менә бу упорядочить. Видео упорядочить. Самый популярный. 283 мең. Татар телендә обложкалар юк. Әймә күрәсезме? Юк, секретыга без баргач, менә секреты каналы бар, без аларга обучениегә бардык. Алар белән таныштык та, алар мин Фагыйләдән киттем. Фагыйлә Шакированың каналын күргәч, шок катты. Алар әйттеләр, бу бит YouTube'ның бер генә кагыйдәсенә дә туры килми торган канал. Анда шундый зур просмотрлар, хәтта секретының да кайбер видеолары бу хәтле просмотрлар җыймый. Мәсәлән, рус телле контент, шулай ук шоу бит инде, бу чыннан да ул нәрсә турында сөйли. Фагыйлә безнең сөйли гади татар тормышы, татар әбиләре, татар апалары, татар авылларында яшәүче ниндидер муллалар, мәсәлән, шул ниндидер милли бәйрәмнәр, һәм интервьюлар инде анда в основном һәм ул аны төшерә телефонга гына, менә күрәсезме? Моны теге дөньяда булып кайткан шок, мәсәлән, шул исемнәр. Әйе. Әйе. В своей практике я часто наблюдаю. Менә Зөһрә белән мин тулысынча килешәм. Сез ишеттегезме, Зөһрә нәрсә дип әйтте? Зөһрә әйтә, ул бит шундый чыннан да феномен, ди мәсәлән, секреты да сыйфатлы камерага төшерелгән, сыйфатлы картинка, сыйфатлы видеолар, интеллектуаль, алар уйланган алдан. Фагыйләнең каналында ул сыйфатсыз төшерелгән, сыйфатсыз обложка, мәсәлән, туры килми. Әмма татар кешеләре шундый контент ярата, дип әйтә Зөһрә. Ярата дип түгел, әйтелми. Татмедиадан Алсу апа бар бит. Алсу апа әйткән иде, аны нәрсә белән бәйләде. Никтер безнең татарларның психологиясе шундый, алар сыйфатлы әйбер күрсәләр, безләрне гади дип уйлыйлар, һәм юк, безгә мондай бер туры килми, безгә гади кирәк, безгә аңлаешлы кирәк. Әгәр дә сыйфат бар икән, ниндидер дизайн яхшы икән, алар ничектер аны авыр кабул итә дип әйткән иде. Нигәдер ул татарларның күпчелек бәлки психологиясе шулайрак дип уйлый. Килешәм. Чыннан да андый проблема бар. Мин аны проблема дип, ни өчен мин аны проблема дип әйтәм? Чөнки мәсәлән, сез мәсәлән бу видеоларны карыйсызмы? Менә монда утыручылар. Кара. Менә кемдер карый, кемдер, күпесенчә, мәсәлән, безнең аудитория яшүсмерләр, яшьләр, мәсәлән, аны карамыйлар. Мен статистикасын белмим, карарга кирәк, ничә яшьлекләр карый, Әмма менә без теге мәктәпләрдә дә күп йөрибез, яшүсмерләр, яшьләр белән дә аралашабыз, Һәм безгә әйтәләр, ниндидер шундый әйбер бар, стереотип дип әйтәм инде мин аны, Без бу каналларны башлап җибәргәндә дә татарча контент ул трэш, мәсәлән, ниндидер шундый. Менә син татарча әйбер-әйбердә, мәсәлән, татар эстрадасын алсак, татар эстрадасын тыңламыйлар алар, татар эстрадасын начар, хейтит инде, русча әйтеп әйткәндә. Шуңа күрә без уйладык та, безгә кирәк шулай ук сыйфатлы эшләргә, чтобы безнең яшьсмерләрне, яшьләрне җәлеп итәргә, аны карый торган яшьләрне, Әмма мин сезгә әйткән әйберләр Фагыйләнең теге эшчәнлеген анда хейтит итеп әйтү түгел. Мин дөресен әйткәндә, мин Фагыйлә белән восхищаюсь.
Аның эшчәнлеге белән. Ул бара авылга төшереп кайта. Ул шундый күп просмотрлар җыя. Менә ул Башкортстаннан да ниндидер видеолар төшереп кайта. Башкортлардан да яздылар. Шулай ук нинди конфликт булды безнең Тау белән Башкортстандагы. Ул шуның буенча да төшерде. Мәсәлән, ниндидер интервьюлар алды инде. Бу шулай күрсәтә. Теге димәк, андый контентка да бүгенге көндә ихтыяҗ бар. Ул инде күбрәк безнең YouTube'та татар телле контентны карыйнак менә карый средний возраст дип әйтәм инде, шул 40-тан үстәләр, шул 40 плюс дип әйтәм инде, карыйлар YouTube'та. Хәтта безнең Сорау каналында да аудитория, ягъни татар эстрадасы инде ул, татар эстрадасы шулай ук менә шул яшьләр карый. Без нәкъ менә сезнең белән, безнең яшүсмерләр һәм яшьләр 30-га хәтле без конкурировать итәргә мәҗбүр, без көндәшлек итәргә мәҗбүр, нәкъ рус контенты белән, рус шоулары белән. Безнең иң популяр шоулар нәрсә менә? Кайсы гына яшүсмерне алма, татарча искиткеч сөйләүче, алар карыйлар, что было дальше? Алар карыйлар нәрсә безнең анда иң популяр контакты безнең бар, стендап, шулай ук нәрсәле ул бер оныттым. Безнең уже вакыт беткән. Шуңа күрә бу каналны менә әйтүгез яхшы булды. Сез моны шулай белеп торырга тиеш. Керегез, карагыз һәм өйрәнегез, һәм шулай ук бу нәрсә турында сөйли. Менә бу канал безгә артык хәтта заморачиваться итмәсәк тә була. Үзебезне танытуга шундый видеолар төшереп кертсәк тә була. Әмма иң мөһиме менә монда язырга кирәк, дөрес иттереп описаниеларны. Әйдәгез, TikTok турында гына әйт. Без ошыгабызмы? Ошыгалар име? Ашсы килә. Биш. Всё. TikTok турында гына әйтим әле, TikTokка керү ни өчен мөһим? Сезнең арада бардыр инде күпләрегез уйлыйдыр, TikTok ул шулай типа трэш, TikToктан да сыйфатсыз контент кына чыга, нишләп мин анда керим, мин моннан өстенрәк, я выше этого, андый фикерләр. Андый фикер бездә дә бар иде. 2 ел элек, ел ярым элек бездә дә бар иде. Әмма инде 1 ел элек без кердек TikTokка һәм мин махсус видео сезгә скачала күрсәтергә. Тек ачык әле безнең TikTok дигән папканы, һәм шунда карар өчен без TikTokка кердек менә шушындый контент белән. TikTok беренчесен күрсәт. Күрсәт. Николай. Яра, булмый инде булайсың. Сүз белән генә әйтәм, без TikTokка кердек сыйфатлы контент белән. Без TikTokка кердек шундый монтажга корылган видеолар белән. Когда мәсәлән ишек ачыла, башка видео чыгарам. Все, супер. Мәскәү белми. Менә хәтегесен куймый тор, яме? Зилә дигәнне куймый тор. Менә без шушы контент белән кердек TikTokка. Һәм алар безнең не залетели. Без җыйдык 300 просмотр, 500 просмотр. Бу видеоларны төшерергә китә бер көн. Siz onlar için biz bunu başta bir tapır düşürüp karısın, bu rakurstan, bulay düşürüyorsun, tigray düşürüyorsun, zamanraçıvıysan, narsanı bir tapır montajlap karıysan, çıkma ikinci tür tapır montajlıysan, o tige felengine sekund, bir tige jimilsin, ama o bir kodlalı proses. Hem bizden indi video kırdı deyip olayısınız, birinci bizden kırgen videonu hamiske kursun. Zile deyip atalım. Zile? Bu neresi? Ты издеваешься, что ли? Да, конечно.
аңлау өчен нимә шулай ук сез аңлар өчен менә без монда сөйләштек сыйфат турында, мен теге сыйфат, но без топим за сыйфат. Безнең ялкында инде безнең өчен мөһим сыйфат. Монда бу видео ни өчен безнең монда ул шундук 30 000 просмотр җыйды. Ни өчен? Без монда TikTokка кергәндә ни кадәр гадиерәк керәсең, шул хәтле яхшырак. Ул кызык булырга тиеш гади кеше өчен. TikTok ярата гадилекне, TikTok ярата менә тормыштан алынган ниндидер әйберләр. Менә анда сорый, бу үрдәкме, казмы дип сорый. Һәм анда безнең комментарийлар, бу үрдәк, юк, бу каз, юк, бу үрдәк. Менә шундый комментарийлар җыелды, әйме? Һәм нәрсә мөһим TikTokта? TikTokта мөһим йөз. Сез танылырга тиеш. Мәсәлән, сез үзегезнең оешмаларның TikTokын булдырып, сез можете төрле тапшырулар, мәсәлән, төрле чараларда ниндидер кызыклы видеолар гына кертергә, без дә шулай итеп карадык. Алай бармый. Сез TikTokны популярлаштырганда, сез башта сайлыйсыз 100. Мәсәлән, сезнең оешманың 100. Кем сезне позиционирует? Ул танылачак. Мәсәлән, без күрдек, безнең Зилә керде. Ул безнең TikTokның biz аны билгеләдек, TikTokның 100 иттек. Анда бер фотография бар TikTok каналында. Күрсәттегезме? Менә безнең анда просмотрлар анарсын китте. Иң беренче башлаганда нинди генә видео кертсәгез дә башында әйтергә мөмкин ниндидер аласыз бер кешене, һәм ул була TikTokның 100. Ул менә без анда бөтен җирдә потом Зилә төшерде ниндидер татар теленә өйрәтү буенча видеолар, ниндидер безнең редакция тормышын, эчке кухня, әмма нәрсә генә булса да темалар төрле, әмма 100 берәү. Ул Зилә. Безнең беләләр, бу бит TikToктагы кыз. Бәтәс ялкынның TikTokындагы кыз бит бу Зилә. Әмма сез аңлар өчен инде без күп түгел, без мәсәлән сезгә күп проектлар турында сөйләдем, без редакциядә эшлибез, безнең менә иҗат белән шөгыльләнә торган кеше ул 7 кеше. Без 6-7 кеше, без бөтенебез без YouTube'та да, TikTok'та да, Instagram'da да, без бу Instagram'га вакыт калмады инде. YouTube белән TikTok турында сөйләштек, контактларымы калдырырмын. Әгәр дә ниндидер сезгә кирәк булса киңәшләр, әгәр дә ниндидер кызыклы проектларыгыз булса, безгә тәкъдим итәргә без һәрвакыт ачык. Без һәрвакыт безгә яшьләр кирәк, татарча сөйләшә торган ниндидер проектларыгыз белән безгә килә аласыз. Ялкынның бит әле аның безнең иң төп максат ул нәкъ менә татарча сөйләшә торган яшьләрне үстерү, аларны безгә кайчакта әйтәләр, без яшьләрне тәрбиялибез, язырга өйрәтәбез, журналлар, һәм алар китәләр анда, кемдер радиога китәргә мөмкин, кемдер каядыр китәргә мөмкин, һәм миннән бер тапкыр сорадылар, сезгә, не жалко аларны, менә алар сез алар белән яшисез дә, алар аннан башка җиргә китәләр. Без сөенәбез генә. Безнең чөнки максат ул нәкъ менә ялкынның 1924 елдан башлап максаты, ул нәкъ менә татарча журналистлар тәрбияләү беренче чиратта, һәм бүгенге көндә инде без шулай ук менә үз проектларын башлыйсы килгән татарча блогерлар, татар телле яшьләрне популярлаштыру, аларга беренче адымнарын ясарга ярдәм итү. Шуңа күрә инде проектларыгыз булса, сорауларыгыз булса, минем янга килергә мөмкинсез. Рәхмәт сезгә. Мин ярты әйберне сөйләп бетә алмадым, конечно. Шулай булса да, рәхмәт тыңлавыгыз өчен. Хәзер без алдагы спикерга күчик. Кемнең сораулары бар, мөмкин чынлап та Рәмзиянең үзенә килеп сорарга. Барыгызга да сәлам. Минем исемем Алия Бану Минхаҗи. Хәзер әзрәк итеп китим. Сезнең сорауларыгыз булса, сразу кулларыгызны күтәреп, аны бирә аласыз. Шулай теге диалог рәвешендә алып барырбыз. Әйткәнемчә, минем исемем Алия Бану Минхаҗи. Мин Заман Алиф Wear брендының нигез салучысы. Моннан кала мин лингвистика буенча Рәсәй күләм һәм республика күләм олимпиадаларының җиңүчесе. Моннан кала мин университет талантовның студенты һәм студсовет әгъзасы. Гомумән мин төрле проектларда катнашам һәм бу барлык проектларда катнашу чыннан да бик кызык, ләкин ул бик күп көчне ала. Һәм кайвакыт син
слайдка. Һәм кайвакыт син вакыт җитми дип уйлый башлыйсың һәм кабаланасың. Кызганыч, ләкин мондый ситуациялар миндә дә була. Ләкин бу ысулдан моннан чыгуны ысулын белсәң, бу мине ашау тизрәк бетәчәк. Минемчә, эшләр күп булганда син һәрвакыт үзеңнең планнарыңны язырга тиеш. Чөнки безнең һәрберебезнең 24 сәгать. Ләкин кемдер ул 24 сәгатьне яхшырак куллана, кемдер бик яхшы түгел һәм төрле кеше төрлечә аны Барбара Окли үзенең «Думай как математик» китабында эш списогы булмаган һәм булмаганнарны чагыштыра. Шулай итеп, икенчеләрнең списогы булмаганнарның башы чуалган. Алар 3-нчене, 15-нчене, 7-нчене язарга кирәк дип уйлый, ләкин аларның эшенә куллары җитми. Һәм Барбара Окли ул планнарны язарга кирәк дип әйтә. Моның буенча әле Дэвид Аллен да әйтә, ул «Как привести дела в порядок» китабының авторы. Ваша голова для генерирования идей, а не для их хранения. Уйлагыз гына, ул чыннан да шундый җайлы идея, ләкин без бик күп вакытны башыбызны төрле идеялар белән тутырабыз, ләкин аның эшкә хәтле куллар җитми, чөнки без моңа күп вакытны сарыф итәбез. Мин күп кенә вакыт эчендә үземнең планнарымны кәгазьдә алып барган идем. Һәм гомумән минем нинди идея бар, кеше кәгазьдә планнарын алып бара белмәсә, ул аны смартфонда алып бара алмый. Бүгенге тема минем смартфон ярдәмче дигән тема. Минемчә, һәр вакыт безнең белән телефон бар. Һәм без ул телефонны безнең ярдәмче итәргә тиеш, һәм мин бүген менә шул смартфонны ярдәмче итер өчен төрле кушымталарны әйтәм. Ләкин монда бер әйбер әйтергә кирәк. Сез телефоныгызны ярдәмче иткәндә, сезнең телефоннан төрле шундый бәйлелек булырга тиеш түгел. Чөнки ул сезнең белән һәр вакыт, ләкин бәйлелек булмаска тиеш. Алайса инде сез үзегез телефоннан аерым яши алмыйсыз сыман. Әйдәгез башлыйк. Чыгышының нигезе итеп Маслоу пирамидасы була. Чөнки бу кешенең төп ихтыяҗларының һәм аларның үзара бәйләнеше күрсәтергә мөмкинчелек. Әйдәгез киттек. Физиологик ихтыяҗ ул ризык, су, йокы. Без йокы турында әйтсәк, без 4-3 сәгать йоклый алабыз, ләкин үзегез аңлыйсыз, 3-4 сәгать йоклап моның белән төрле проектларны алып барып булмый. Шуңа күрә табиблар 7-10 сәгать йокларга рекомендация бирәләр һәм нинди кушымталар кулланып була. Мәсәлән, слайдта Sleepzy, Pillow, Sleepbust кушымталары бирелә. Алар сезгә уянырга вакытны әйтәләр. Мәсәлән, анда ритмнарны санап, нинди вакытта уянсагыз яхшырак буласын күрсәтә ала. Аерым сезгә Sleep Town кушымтасы турында сөйлисем килә. Сез йокларга ятканда төрле авырлыкта өйләр төзи аласыз. Сез монда үзегез яки дусларыгыз белән аны эшлисез. Менә теге слайдка күзегезгә китерегез. Менә сез дусларыгыз белән җыелдыгыз һәм бергә бер шәһәр төзергә булдыгыз. Барыгыз да телефонда йокларга ятам дигән төймәсәргә басасыз да йокларга ятасыз. Бу вакыттан сез телефоныгыз белән куллана алмыйсыз. Инде икенче иртә белән торганда сез кушымтаны ачасыз да сезнең анда зур шундый шәһәр. Әзрәк уен дип күреп тә була, ләкин хәзерге көндә геймификация шундый зур урын ала һәм бу чыннан да бик кызык дип уйлыйм мин. Икенче ихтыяҗ ул иминлектә ихтыяҗ. Бәлки сезнең кай вакыт теге слайдка планлаштырылган эшләрегезне онытканыгыз бардыр, яки ниндидер очрашуларыгыз кай вакыт онытыладыр. Булар булмасын өчен, мәсәлән, календарьны кулланып була. Барлык кеше календарьның телефонда куллануын барлык плюсларын да күрми, ләкин моны чыннан да үзенә төрлечә кулланып була. Монда мин нинди кушымталарны тәкъдим итәм. Ул Google календарь һәм календарь Apple, аларның һәркемнең дә синхронизациясе бар һәм төрле җайланмалардан карап була. Икенче слайд.
Менә мәсәлән, бу минем марттагы планым. Мин бу вакытта олимпиадага әзерләнгән идем һәм нигә мин әйтәм, бөтен кеше телефонда булган календарьның бөтен ниен күреп бетерми. Чөнки, мәсәлән, хәзерге вакытта сез үзегезнең телефоныгызны ачсагыз, сезнең барлык та чараларыгыз бер төстә булырдыр дип уйлыйм. Шулай ук хәзер телефоныгызны ачсагыз, ул шулай булырдыр. Ләкин менә Apple-ны әйтсәк тә, анда плюс дигән әйбер бар һәм аерым календарьлар, теге сайтны, аерым календарьлар тарихы бар һәм анда сез төрле төсләрне куясыз да, кайсындыр яндыра аласыз, кайсындыр юк һәм сезгә кирәк булган әйберләрне шул ук җирдә күрәсез. Икенче әйбер ул напоминаниялар. Монда шулай ук Apple-ныкын, я Google-ныкын күрсәтеп була. Мин гомумән Android һәм iOS өчен төрле кушымталарны әйтәм. Кай вакыт безгә шундый кичкенә генә эшләр барлыкка килә, кемгәдер шалтыратырга, кемгәдер язырга һәм моны онытмас өчен сезнең менә шундый ярдәмчегез бар, ул напоминаниялар. Анда кертегез дә булды. Сезгә уведомление килә, сез тиз генә эшлисез дә, моңа үзегезнең вакытыгызны да, уйларыгызны да исраф итмисез. Киләсе әйбер ул TikTok дигән кушымта, TikTok белән бәйле хәзер әйткәннәре. Бу кушымта ул менә мин әйткән календарьны һәм напоминанияларны бергә җыя. Монда сез барысын да бергә күрә аласыз. Монда сезнең календарь да бар, напоминаниялар да бар, трекер привычек һәм мин әле әйтермен сезгә Pomodoro техникасы турында, монда да шуны куеп була. Ләкин бу кушымта подписка буенча эшли һәм кемгә җайлы шул менә бер кушымта аркылы барлык үзенең ихтыяҗларын яба ала. Шулай ук сез беләсездер инде, ул төрле драйверлар, моның турында озак сөйләмим. Монда син йөкләдең, кирәк булган кушымта аркылы я белмим, ноутбукма, планшет аркылы керәсең, сылтама аркылымы, ничек җайлы, монысы озак сөйләмим, чөнки сез аны беләсез дип уйлыйм. Киләсе кушымталар блогы дип әйтик, ул кешеләр белән мөнәсәбәттә булу һәм хөрмәт ихтыяҗы. Аларны без төркемдә эшләү белән яба алабыз. Монда мин нинди кушымталарны тәкъдим итә алам. Мәсәлән, ул Trello кушымтасы. Моны сез Trello кушымтасын белгән кешеләр бармы? Шәп. Бик күп кеше түгел. Ләкин бу кушымта командада эшләр өчен бик җайлы. Монда сез үзегезнең кешеләрегезне өсти аласыз. Һәм һәр кешегә дедлайн куеп, бурычларны куеп, чек-листлар ясап була. Шулай ук монда әле карточкалар белән сез эшлисез, шуңа күрә аларны төрле баганалардан күчереп була. Киләсе кушымта ул Notion. Мин Notion-ны менә соңгы ярты ел эчендә бик актив кулланам. Бу чыннан да башта мин аңлап бетермәгән идем. Нәрсә ул Notion? Ләкин хәзер YouTube'та Notion турында бик күп видеолар бар. Notion ул база данных дип әйтеп була. Монда сезнең барлык булган мәгълүматны бер җирдә җыясыз, төрле битләр ясап, төрле таблицалар, чек-листлар, гомумән шул ук календарьларны, напоминанияларны бөтенесен Notion аркылы да ясап була. Һәм мәсәлән, менә бу фотографиядә сез минем трекер прочитанного күрә аласыз. Монда минем мәсәлән үз-үсеш буенча китаплар җыелган. Һәм монда беренче бонус, кем менә мондый үз-үсеш буенча китаплар трекерын тели, моны сез үзегез дә үзгәртә аласыз. Миңа Instagramда үз-үсеш дип языгыз һәм мин сезгә инструкцияны да җибәрәм, шаблонын да, сез анда үзегезнең китапларыгызны, я анда булган китапларны куллана аласыз. Шулай ук ул баганаларга икенче исемнәр биреп, анда гомумән икенче информацияны тутырып була. Шуннан соң киләсе кушымта ул Pinterest, аның турында да сез беләсездер. Монда я сез үзегезнең идеяларыгыз турында сөйлисез, я илһам җыеп, үзегезнең яңа проектларны алып бара аласыз. Соңгы әйе.
Иә, Google календарь улактан чыннан да бик җайлы. Шулай ук менә сез Google календарьны үзегез ясасагыз, аны Google календарь аркылы гына түгел, аннан соң сылтамасын җибәреп, шул ук Apple календаре аркылы да куллана аласыз. Һәм мин әйткән тик-тик кушымтасы, анда да шулай командалар белән эшләп була. Соңгы безнең блог, ул безнең иң өстә тора торган әйбер, үз актуальләштерү ихтыяҗы, һәм монда тагын бер әйбер әйтәм. Сез аңлыйсыздыр, Маслоу пирамидасы буенча өстәге, менә астагы ихтыяҗлар ябылмаса, сезгә өстәге ихтыяҗлар кирәк түгел. Сезнең мәсәлән физиологик ихтыяҗларыгыз ябык булмаса, сезгә берничек тә инде үз актуальләштерү кирәк булмаячак. Әйдәгез, монда без үзүсеш, яңа белем алу турында күп информация булачак. Бу безнең иң зур блог. Мин әйткәнемчә, бар иде Sleep Town кушымтасы, монысы Forest кушымтасы. Ул теге Sleep Townның абыйсы сыман, шул бер разработчикларда ясалган. Forest кушымтасы Androidларда бушлай, ләкин iPhone'да 100 сумга 150 ме шулайрак тора, ләкин аның аналогы бар iPhone'га, ул Planty. Монда да Sleep Town'да без бергә теге шәһәрләр төзесәк, монда инде син агачлар утырасың, һәм монда мондый экологик тарих та бар. Син анда 10,000 сәгать эшләсәң, дөрес хәтерләсәм, соны нимә, синең өчен чын агач утыртачаклар. Һәм син менә булай итеп эшлисең, монда әле кертә аласың, нинди кушымталарны эшләгән вакытта куллана аласың, һәм шул вакытта, мәсәлән, сез 25 минут куйсагыз, ул 25 минут эчендә сез телефоныгыз белән кулланмыйсыз. Бу кушымтаны куллану бик помидоры техникасы белән бик җайлы. Помидоры техникасы ул вакыт белән идарә итү техникасы. Мин яхшы ишетәмме? Микрофонсыз. Всё. Помидоры техникасы ул вакыт белән идарә итү техникасы. Сез монда 4 помидор 25 минут эшлисез. Һәм аннан соң 4 помидор узгач, сезнең бер 20-30 минут ял була. Нигә бу техника эшли? Чөнки сез 25 минут эшләгәндә, сезнең башыгыз ул эшне 110 минут дип карамый, 25 минут кына итеп карый. Һәм белмим, сезнең мәсәлән телефонга карасагыз килсә, сез уйлыйсыз, менә 25 минут күп вакыт түгел ул. Әйтә, мин 25 минутымны эшлим, аннан соң телефонымны алырмын да бүтән кешегә җавапны бирермен. Монда да төрле кушымталар бар. Гомумән сез монда таймерны да куллана аласыз, Focus to do, Move on, Flat Tomato, һәм мин әйткән Forest кушымтасын да монда куллану бик җайлы. Сезнең шундый геймификация бара. Киләсе техника Mind Map дип атала. Mind Mapның нәрсә икәнен беләсезме? Әйе, шәп, ул ментальная карта дигән әйбер. Ярар, хәзер икенче слайдка ясарбыз. Mind Map дип атала. Mind Mapның структурасын әйдәгез карыйк. Безнең уртада төп идея бар. Монда сез ничек Mind Mapны куллана аласыз. Mind Mapны сез проектлар ясаганда да куллана аласыз. Теге, мәсәлән, бурычларны бүлгәндә. Шулай ук шәхси форматта да кулланып була. Мәсәлән, ул сезнең максатларыгызны ничек ирешү юлы дип әйтик инде. Һәм менә монда безнең уртада мәсәлән максат булса, уртадан нурлар китә. Ул максатны эшләргә кирәк булган безнең бурычлар. Һәм шулай ук Mind Mapны төрле темалар узганда да ясарга бик җайлы. Аннан соң белмим, берәр экзаменнарга әзерләнгәндә, анда берничә минут карыйсың да, барысын да хәтерли аласың. Әйтергә кирәк, Mind Map ул шундый иҗат урыны да, чөнки син аны акыл каралы ясый аласың, төсле рәсемнәр белән рәсемсез, һәм барысы да менә сез ничек телисез, шулай ясала. Әйдәгез үрнәккә карап карыйк. Бу мин ясаган Mind Map. Мин монда нинди олимпиадаларда катнашырга телим, шуларны ясаган идем. Һәм монда төрле укулар белән олимпиадаларның урыннары язылган. Һәм монда яшел төс белән мин кайсыларында катнаштым, кайсылары миңа ниндидер әйберләр бирә, шуларын
сразу язып куям. Mindmap өчен төрле кушымталар бар. Минемчә иң җайлысы ул концепт board дигән. Монда Mindmapның шаблоны гына түгел, монда командаларда эшләү өчен бик күп төрле шаблоннар бар. Монда Canvas'та нидәләр телисез, анда алар бик күп. Һәм монда 4 кушымта бирелгән, аларның һәрберсенең үзенең плюслары да минуслары бар. Ләкин әйтергә кирәк, Mindmapның ясаган күп кушымталар, алар подписка буенча эшлиләр. Киләсе безнең тукталыш дип әйтик, ул белем алу кушымталары. Алар арасында уеннар да, төрле курслар да була. Беренче булып Castle Quiz дигән кушымта, бәлки сез аның турында ишеткәнсездер. Монда синең шундый шәхси замагың бар һәм сиңа аны һөҗүмнәрдән сакларга кирәк. Аларны ничек эшләргә, төрле викториналарда катнашырга. Темалар монда бик күп. Алар арасында мәктәп программасы да, мәктәп тыш программалары да бар. Монда тулысынча курс буенча яки берәр тема буенча уйнап була. Монда шулай ук сез дусларыгыз белән дә уйный аласыз. Моның өчен сезгә ВКонтактеда дуслар гына булырга кирәк. Киләсе кушымта ул Quizlet. Монда сез төрле сүзләр, определениялар, шуларны бөтенесе өйрәнеп була. Татар теленең сүзләрендә. Гомумән сез анда телне генә сайлыйсыз, аннан соң ул сезгә аның рус телендә я татар телендәге вариантын да тәкъдим итә. Һәм монда ничек ул эшли? Монда менә астында күрәсездер, төрле форматта заучивание, карточки, письмо, подбор, тест дигән әйбер бар. Һәм сез уен форматында ул сүзләрне өйрәнәсез. Бу чыннан да эшли, син теге уйныйсың да, аннан соң кирәк булганда синең сүзләрең шуна чыгып китә. Киләсе кушымта без эшләгәндә уведомленияларны сүндерәбез, ләкин монда нинди хәзер уведомленияларны үзебезнең ягына да кулланып була. Memorizer дигән кушымта, ул Татарстан разработчиклары белән ясалган, минем аңлавымча. Һәм монда син сүзләреңне кертәсең дә, сиңа уведомленияларда сүзләр килә. Һәм башта уйлыйсың, ничек инде уведомлениялар аркылы моны эшләп була, ләкин чыннан да менә һәр вакыт син басасың, ул сиңа килә. Һәм син инде астагы сүзне күреп, башыңда гомумән икенче сүздә менә аның тәрҗемәсе дә барлыкка килә. Һәм минемчә бик менә Quizlet белән бергә аларны шундый бер парда кулланып була. Киттек алга. Еш кына без китаплар укырга телим, ләкин вакыт җитми дип әйтәбез. Монда мин Litres кушымтасын әйтә алам, сез аның турында беләсездер, ләкин монда нинди плюс бар. Хәзер инде һәрбер шәһәрдә китапханәләр бар. Һәм Litres күпчелек китапханәләр Litres белән эшлиләр һәм алар аркылы сез менә китапханәгә килгән сыман, 2 атнага китап алган сыман, шулай ук Litres аркылы бушлай китапларны ала аласыз. Моның өчен китапханәгә килеп, аларда йөкләнергә кирәк тә анда заявкаларны тутырып, шулай ук сез Litres'ка керәсез, анда барысын эшлисез. Икенче усул ул әзрәк официаль түгел дип әйтик, ул Telegram аша эзләү, анда китапның исемен һәм авторы буенча эзләп була. Шул аудио китапларны сезнең чыга каналлар, шул каналлар эчендә җыелган төрле аудио файллар. Мәсәлән, монда мин Барбара Оклинның инде әйтелгән "Думай как математик" китабы турында әйтәм. Бу китап чыннан да төрле бурычларны ничек тизрәк чишү ысуллары турында сөйли. Һәм монда минем шулай ук икенче бонус, сез бу китапның текст версиясын алырга теләсәгез, шулай ук миңа Инстаграмда китап дип языгыз. Әйдәгез киттек. Шулай ук бик күп информацияны инде бүген әйткәнебезчә подкастларда белеп була. Монда сез Булай да инде подкаст кушымталарын беләсездер, ләкин миңа аерым Google подкаст кушымтасы турында әйтәсем килә. Чөнки, мәсәлән, Яндекс-та сиңа язылу кирәк булса, Apple аркылы анда әлегә ул бушлай, Google подкастның булай да бушлай, шуңа күрә кулланыгыз, төрле темаларга карагыз. Мин, мәсәлән, тыңлаганда еш кына аларны анда 2x-ка тыңлап куям да бик ошый миңа.
Шулай ук икенче белем бирү урыны ул Coursera дигән сервис. Монда курслар чыннан да бик күп, алар күбесе инглиз телендә, ләкин син менә минем өчен бу чыннан да шундый шәп идея. Син өйдә утырып үзеңнең анда Оксфорд, Кембридж, МГУ, Вышканың курсларын өеңдә утырып карый аласың. Миңа бу чыннан да ошый. Киләсе платформа ул Stepik һәм Lectorium. Stepik ул Рәсәй платформасы һәм монда күбрәк техник наукаларга, техник темаларга бирелгән курслар бар. Һәм Lectoriumда курслар бик күп. Аларны сез монда күрә аласыз. Алар шулай ук бушлай. Монда күренмәсә, теге сайт аркылы да аны карап була. Аларның кайберләреннән сертификат алып була. Гомумән бик күп платформалар. Шулай ук тагын бер белем платформасын әйтмичә кала алмыйм. Ул Ачык университет платформасы. Монда сез белгәнегезчә барлык курслар татарча. Хәзерге вакытта тарих, заманча мәдәният, ораторлык осталыгы, гаиләдә татарча мохите, дизайн, IT, сәясәт һәм бик күп курслар бар. Шуннан да бер-ике ел эчендә бик тиз үсеп, яхшы сыйфатлы курслар ясыйлар. Миңа чыннан да бик ошый. Хәзер дә үземнең менә язылган инде курсларны киләсе булып карыйсым килә. Әйдәгез нәтиҗәләребезне туплыйк. Беренчедән безнең планнарыбыз һәр вакыт һәм бер җирдә булырга тиеш. Безнең планнарыбыз берсе кайдыр телефонда, кайсысыдыр кагазьдә була алмый, чөнки ул вакытта сезнең башыгыз кайсысы кайда дип кенә уйлап утыра. Икенчесе, безнең смартфон ярдәмче булырга тиеш һәм безнең аннан бәйлелек булырга тиеш түгел. Чөнки алай булса, ул сезгә комачаулый гына. Һәм тагын нәрсә әйтергә телим, шулай ук туплау фикере белән, сез вакытыгыз белән кагазьдә идарә итә белмәсәгез, телефонда аны ясау чыннан да бик авыр булачак. Чөнки башта кагазьдә анда матрица Эйзенхауэр, шул барлык техникаларны кулланып, теге аларга күнегергә кирәк, аннан соң инде аларны смартфонга күчерергә. Физиологик ихтыяҗдан монда без йокы турында әйттек, Sleepzy Pillow, Sleep Pasta һәм Sleep Town кушымтасы. Монда сез дусларыгыз белән бергә өйләр төзи аласыз. Киләсе ихтыяҗ безнең иминлектә ихтыяҗ. Монда без Google календарь, Apple календарь, шулай ук напоминаниялар турында әйттек һәм TickTick кушымтасы турында. Киләсе ул кешеләр белән мөнәсәбәттә булу, Trello, Notion, Pinterest һәм шулай ук командада кулланыр өчен Google календарьны һәм TickTickны шулай ук карап була. Киләсе безнең үз актуальләштерү ихтыяҗы. Монда без Forest һәм Pomodoro техникасы турында әйттек, MindMap технологиялары һәм төрле уку платформалары турында. Моны да сез үзегезгә төшерә аласыз. Монда барлык кушымталар ниләр буенча, ихтыяҗлар буенча бүленеп тора. Хәзер әйткәнемчә, минем монда бонуслар бар иде. Алар менә хәзер бергә җыелган. Кемнең барбер Окленның китабын дасы килә, шулай ук китап язарга, кемгә трекер кирәк, үз үсеш. Моның белән минем тәмам. Кемнең сораулары бар, сезгә аларга җавап бирә алам. Әйе. Мин күрсәткән скрин ул Apple календаре. Сез анда мин әйткәнемчә төрле календарьлар ясый аласыз. Хәзер мин аларга алып барам. Менә төрле ана тегендә иң өстә календарь значогы бар. Шунда керәсез дә төрле календарьларга төрле төсләр белән ясыйсыз һәм шуңа күрә минем мәсәлән монда төрле төсләр белән күрсәтелә. Шулай ук сезгә мәсәлән нәрсәдер комачауласа, белмим анда үй эшләрен сез әлегә алып куясагыз килә, шунда басасыз да үй эшләре сезгә күренми. Гомумән, шулайрак. Тагын сораулар? Сезнең фикерегез буенча, әгәр кагазда кеше тәртиптә йөри алмый, ул смартфон белән йөри алмаячак. Минемчә, ул башта кагазда күнегергә тиеш, чөнки ул синең эшләрең күп булганда, син аларның приоритетын куярга тиеш һәм төрлечә аларга карарга тиеш. Кайсын хәзер эшлисәң, кайсын соңрак һәм кагазда син аны күргәндә, синең барысы да күз алдында һәм шуңа күрә сиңа смартфонга күчергә җайлырак булыр. Бәлки смартфонга
минем мәсәлән сеңлемемә ул да планнарны корырга тырыша, ләкин аның әле ул тулысынча чыгып бетми. Һәм шуңа күрә ул уйлый, бәлки сразу смартфонга күчим дим. Ләкин мин аңа әйтәм, хәзер кирәк түгел, чөнки менә син әлегә вакыт белән идарә итү техникалары белән әле эшли белмисең. Сезгә рәхмәт. Рәхмәт Олиягә. Бәлки аргансыздадыр инде бүген көне буе укыган мәгълүматны системага салу өчен Олияның чыгышы ярдәм итәр дип уйлыйм. Хәзер безнең Таһирның кыска гына әйтәсе сүзе бар 5 минут. Шуннан соң барыбыз да чыгабыз һәм ашарга барабыз. Хәерле көннәр, дуслар. Сезне буквально пару минутны алырмын. Сезгә безнең Санкт-Петербургта эшләгән портал турында сөйлисе килә. Безнең Санкт-Петербургта шундый портал барлыкка килде. Аңа инде 2 елдан күбрәк. Аны Равил Закиров дигән бер малай алып барды һәм мин аның белән бергәләшеп шул порталны алып барабыз хәзерге моментта. Безнең хәзерге моментта үзебезнең штатыбыз бар. Анда безнең журналистлар эшли һәм без свежий материалны язып барабыз. То есть бу безнең полностью такой, скажем, объединяющий портал именно татар проживающих татарларны яшәгән Санкт-Петербургта һәм Ленинград өлкәсендә киләче һәм менә безнең бу основная страница. Шул сайтыбызның безнең тагын бар мобильное приложение. Также менә если мы общий охватно әйтсәк, то безнең около 10 тысяч аудиторий есть по всем социальным сетям. У безнең ВКонтакте, Инстаграм һәм сайтыбыз, разумеется. Тагын без алып барабыз молодежный безнең ТикТокта бар, менә аның турында әйткән идек. Һәм Инстаграмнан менә безнең ссылкалар инде шулар. Так. Без хәзер менә бу безнең бар мобильное приложение. Аны можно App Store'дан скачать, либо Google Play'дан, то есть iOS или на Android, так скажем. И безнең проходили менә 20 елда төрле мероприятиялар. Безнең в связи с коронавирусной инфекцией хәзер бераз проще әйтермен. В связи с коронавирусной инфекцией мы в прошлом году проводили форумы и непосредственно через онлайн, то есть у нас проходил Сабантуй и многие другие, так скажем, мероприятия. Мы плотно сотрудничаем с постоянным представительством, со всеми организациями, которые находятся в Санкт-Петербурге, то есть там автономия и так далее. Со всеми мы ведем сотрудничество. Основная мысль, которую я хочу вам сказать, что вы в каждом своем регионе можете развивать подобные порталы. То есть этот портал он не только про Санкт-Петербург, он про всех. То есть сейчас я нахожусь в Казани, допустим, у меня есть своя рубрика, которая называется «По миру с Тахиром Брюлиным». И там я делюсь с разными местами, где я бываю, там Финляндия, так скажем, Эстония, то есть там Европа. И в то же время я рассказываю про места Казани, то есть людям, которые проживают, именно татарам, которые проживают в Санкт-Петербурге, они многие не бывали в Казани, и я через наш сайт, через наши социальные сети рассказываю, скажем, татарам, которые проживают в Санкт-Петербурге, о местах интересных, не только в Казани, но и по всей, так скажем, России. Так, вот у нас, сказал, уже проходили в онлайн-формате Сабантуи, и каждую практически неделю у нас проходят интерактивные такие интервью, где мы зовем интересных гостей и ведем с ними онлайн интервью, там записываем подкасты, и, так скажем, чтобы люди могли объединяться. И, так скажем, вот если мы рассматриваем 2020 год, то как он в медиапространстве, то мы все знаем про TikTok. Шул сейчас немножко так скажу. У TikTok менә 20 елда безнең тормышка керде. Шул коронавирус килгәч инде барыбыз да өйдә утырдык һәм бер нәрсә эшләргә утырдык шул телефоннарда һәм менә без аның турында да уйладык та һәм шул интернет материалларны җыйдык та и решили тоже в этом шул направлении развиваться итәргә инде. Монда вкратце несколько пунктов, так скажем. Может, дальше. Я расскажу. И в целом, шул портал турында әйткәндә инде без готовы к сотрудничеству, то есть без всегда какие-то к нам приходят, допустим, журналисты, они хотят размещаться без порталларда, без соларга бик шотбыз һәм, скажем, менә шуны инчек әйттем инде, менә сез үзегез регионнарда шундый ук әйберләрне ясасагыз һәм менә шундый ук бергәләшеп татарларны җыеп
барыбызда шулай бергәләшеп, скажем, такой некий объединяющий фактор, чтобы это был не только в вашем регионе, но и со всеми другими регионами, то есть чтобы татары поддерживали свою связь. Про нас уже написано и в татарской Википедии. Сейчас я немножко сидел тут весь день с компьютером, у меня немножко мысли плывут, поэтому в принципе, что хотел сказать, то я сказал. Спасибо большое за внимание. Так, хәзер барабыз кичке ашка. Тиз генә барабыз. Сәгать 6-да безнең автобуслар китә Кореев театрына. Күбаян булачак. Бик зур рәхмәт барыгыз өчен.